Касы артында була инде. Белесездер аны, Каракызда. Қазір енді сөзіне әйдеңіз аты памятникқа яқын келеміз, сонда сөзіне береміз енді. Кімдер шығыс жасап келесіздер. Әйдеңіз бірге барайық памятник янына. Туған ауылымыздың 250 жылдық юбилейіне қайтқан үшін айтып кетті бит енді Зинур Дариғатович программаны сөйледі. Мына біріншісі болып біздің ауылымыз бит енді зор тарихы бар ауылымыздың. Шуларның бірісі бит енді ауыр соғыс жылдары. 1975 жылда соғыста өліп қалған ауылдаштарымызға обелиск ашылған еді. Мына алдағылар тұра енді. Барысы Шатмантамақ ауылынан 330 кіші соғышқа кетті. Шуларның 182-сі өліп қала. Бұл кеткен халықтарының 42% бұла бітінді. Әлігі уақытта ауылда 800-ден артық кіші яши. Бұна шутлап қарасаңыз 330 кіші шушы ауылда яшаған кішілердің 40% кеткен бұла бітінді. Ауыл халқының сұрауы бойынша бітінді, тәқдемі бойынша мұна шушы обелискі ясалды. Бұл обелискіні ясалыны ауылдашымыз Нұрғалиев Урал ішләді бітінді, Урал ішләді, Бикматур ішләді. Обелискі ішләнді соғыштан қайтып, нашы соғышта жемірлі біткен дүнияларыны тігізуші ауылдашларымыз істелігіне. Бұл обелискі ашу бик керек бұл мүмкінді. Çünkü қазір олар барса өлі бітіп баралар. Соғыштан қайтқан ветерандарымыз да ауылда біргіне кіші ғамил авзығын айса. Қалғандары барса өлі бітті. Если біз әлі бұл уақытталарға обелискі ашмасақ, оларның есімі жайлап қына жоққа шығады. Зор рахмат Уралға тыршып шайды бітімін ашыны. Единый Россия партиясы спонсирует мына бұшыны. Уралда. Біздің Камил абзай шығыр yazған, шыны оқып кетірге едік. Камил абзай. Қауы абзай. Рахмет ауылдашларға, сондай зор ішлер башқарғандар. Мен осы ауылда туып өскен кіші Мұхтасимов Ғабдулла ұлы болам. Соғыш елларында осында эшләдем. Әлі фотокарточкаларына қарайым. Менің білән сабан сырған кішілер уже кеткенлер. Олар білән уже көрішіп болмай. Рахмет әйтәсім келе, мына шушы зор ішіне ішлеген кішілерге. Çünkü bu қалған кішілер үшін бигерәк тә
үсеп килүче яшь үсмерләр өчен бик кирәк нәрсә. Хәзерге заманда моны күрәбез, ишетәбез, тәртип бик нык бозылды яшьләр арасында. Шуңа күрә алар белән тәрбия итү эшләре җитешми. Шундый зур эш ясагач, алар белән занятий үткәрергә, пожалуйста, бөтенсе әзер. Монсы бер минем монда Хәбибулла абзый, Мухтасимов Хәбибулла абзый. Ның истәлегенә куелган тоже бар. Монда кайсындадыр. Аның турында мин, конечно, күп әйтә алмыйм. Мин ул вакытта армияга 23-нче елгы ул как раз сугыш чыккан елны аңа 18 яшь. Ул җилдәр урта мәктәбен бетерде дә, Ишле авылында бераз укытучы булып эшләде. Аннан соң аны армияга алдылар. Шуннан соң киткәч, аның турында хәбәр хат ала идек. Но ул вакытта мин 11 яшьтә, кем уйлаган инде аларны аны хатын допустим сакларга дип, ул югалыр дип. Шул турыда менә шигырь язган идем, шуны монда укымакчы булдым. Только ишеттереп булыр микән сезгә барсында? Укыйм алай булгач. Дошман белән каты бәрелештә кадалдың җиргә ук булып, мәңгелеккә кабергә сеңдеңме, якты дөнья өчен юк булып. Туган җирне саклап калу өчен кызык булган күкләр киңлеге, кыюлыкны тиңләп буладыр да, югалтуның юктыр киңлеге. Илгә дошман явы бәреп кергәч, летчик булалман дип ашындың, җаннарың эшкә ашкан иде. Изрәк яу кырына ашкындың. Дошманга нәфрәт ул шундый икән, кайчак сабырлыктан яздыра, зиһенеңне томалап ала да, йөрәгеңдә факел яндыра. Кичтән авыл белән хушлашканда, гармон тартып, җырлап уздыгыз, шын безнеңчә өмет белән, өмет сүзе белән узаткандыр йөргән кызыгыз. Синең табигатың булган икән, дулкын тудырырлык тамчы су, сөю бәхетендә күрәлмәдең, юлларның гомере кыска шул. Тынгысыз ул еллар, дөнья күләм, сугышы да шулай аталды. Көн бәрелешкә алдан хәзерләнгән, шул пушкадан алдын аталды. Синең яшың җитмичәрәк калды, Фин сугышы йотты күпләрне. Юнләптен алырга өлгәшмәдек, Герман явы бирде ярды күпләрне. Бу сугышның син бөркете булдың, ихлас мендең очкыч атыңа, гомереңнең ахырына кадәр тугры калдың биргән антыңа. Күпме үлде, хәбәрсез югалды, тәкъдирдәнме булган кирәге, зиһен белән түгел, сизем белән күрсәләнде ана йөрәге. Әзиз анаң синнән хәбәр көтеп, табигаты гүя үзгәрде. Бер йокыдан 6-7 торып, иске тартып günнәр уздырды. Атаңанаң сине күрәлмичә, гүр иясе булды күптәннән. Без калганнар, бүген яшәүчеләр, гыйбрәт алабызмы үткәннән? Иртә киттең, чәчкә ата алмадың, яшьлегеңдә бик аз яшәдең.
Барыр идек сиңа шәшкә тотып, билгесез шул кайда җәсәдең. Менә шуларны әйтергә теләгәнмен. İşte dağın çıkış günlerinin ötesi şeyleri var mı? Бар. Günler. Bugün de yine tamam. Ya ikinci bizim gün tertibinde indi. Meslekten mütevazı kırarız hazır mı? Yine sorarız. А пусть начинают, что Onun tarafından Abdullah'ın tarikını ilanı zor güç salındı. Abdullah Adiyat onun yaxşı işi devam etti. Oğuz şehresinin bu varyantı, tarih fırtlarına kandidatı, dil hem edebiyat hikayetinin ilmi hizmetleri, etnograf, Münibay ve Zerre İbrahim kızısıdır. Alfi bakteriyaların izlep tabıp, tecerene toplandırığa vakıtında köşül de kızganmadı. Onun yardımı bilen biz hazırızımızın 19. bulunğa kadar ata-babalarımızı biliriz. Şecereni oradan paraptan her gün bizim dağlarda biliyoruz idi. Avuldaşlarımız yürüyün. Ne diyeceksin? Документ та юк. Халык мәсьәләсенә караганда, монда беренче булып Салава Зулаевның көрәштәше Имантаудан патша әзерләүеннән каршы килгән һәм районыбызның өлкән яшькан чыршышында урнашкан Мансаплар Насырлар Абсалам бабаевның тормыш үстергән һәм үзе дә шат итеп әйткән. Шатмантамак авылының исеме шуннан алынган дип йөргән сүзләрдә йөри. Революция Шатмантамаклар ничек яшәгәннәр? Революция Юлда колай белән ябылган 15 һәм ялан тәрәзәле 20-25 йорт шул исәптән 3 мәчет булган. Шунысы кызыклы, 1910 елда Шатмантамакка Абдуллин базарына беренче
birinci demir saban katırıla. Lakin ondan sonlu yıllarda da geçinin tüm üç kuralı bulup oğay sütler kantırmalar hizmet etti. Revolütsiyadan kadar Hristiyan bolaların hukuklu için maktaplar zorunda sütler buluğu da mümkün değil. Bolalar meşit başında üç medresede okşa bilen aktif. Kolxozlar uyuşturulan vaxtda birinci yargılar grubu satılır. Literatурlar Gönsiyatı'nın bu grupının birinci председателі, Algaray bular sekretari bulalar. Sonra 1929 yılda grupa birlik kolxozuna ayırışar. Ahmeddin Hayrettin'in ana председателі bular. 1931 yılda Kolosov kalalarının koşulu hesabına kolxoz Suraya hem klub tüzüle, onda kunduzun balalar okuyur. Bunların barısı okutuşular Məsura Muhammadova, Osman Raliga Kazlovalarından, Niyazlar Minhajov hem başkalarının karışlığı arkasında buldururlar. Şuluk yıllarını kolxozun öz aldırıları barlıqqa kelər. Murtaza Masurbekov, Gataulla Ramiyev, Gani Kamal Nasirova, Şamsiya Galyamova, Kamal Galimov, birinci traktorçular Ahmarov, kombaynchi Ferit Ahmarovlar oldingilar raqibda bordilar. So'g'ish yo'lida bizning kolxozimizda ishlagan xotin-qizlarning rasmlarini mana bunda ko'rgankin. Ham bizning bek ko'p председательlar kolxozimizda ishlaganlar, ularning da suratlarini ko'rgankin, bizning qallar barsasi bitmadi. Ham shu vaqtda bizning kolxozimizda kolxozning oldingilari, turun bag'ishlanan oldingilarına bag'ishlanan prezidentimiz ham o'tkazangan isim olgan mexanizatorlarimiz, председательlar ham kolxozning ishchilari. Ne bag'ishlanan ikinci prezidentimiz, onda endi bizning vrachlarimiz da bor, kinomexanikda ham shu vaqtda bizning avuldan chiqqan ko'rinekli kishilarimiz bor, hudojniklar, yozuvchilar, ham yuqori o'rinlarda ishlovchilar. Şu kolxozimizning usturida ko'p kuch soluvchi avuldoshlarimizni suratlarini ko'rishga mumkin. Hozir endi so'g'ish turida bizning yigitimiz Selim Büyük Vatan Soğuşu'na bizning kolxozning 6 avulundan 330 kishi so'g'ishga ketdi. Shularning 182si so'g'ish yolida yotib qolar. Şatman Tamak avulundan gana 102 kishi halak bo'lar. 112 avuldoshimiz dushmanni yengib, tugan yoqlarga qaytalar. Ularning ko'kraklarin orden medallar bizi. So'g'ishdan so'ng elimizni tirkizu uchun ular jeng suzg'anib ishga tutinadilar. So'g'ishda qatnashgan, halak bo'lgan, komissiyadan tugan yog'ina aylanib qaytgan botir so'g'ishchilarimiz turida bu albomlarda tanishirga mumkin. So'g'ish yillarında barliq avlodlar, yoshgina bolalar ham xotin-qizlar yelkasiga tushib, ularning ko'rganlari, istaliklari va bu vaqtlarga to'plangan. Tıl veteranlari söyleganlarin tanishgina tinglaw mumkin tugul. Vaqtda da o'zlarining harbiy burchlarini namus bilan o'tagan avuldoshlarimiz bor. Afg'on xalqining ozodligini yoqlab, 4 avuldoshimiz qatnashadi. Qasimov Tohir Muhammadulov so'g'ishda ko'rsatgan botirliklari uchun 2 taqir Qizil Yulduz ordenining ham bek ko'p medallar bilan bo'laklanadi. Sharipov Shamil Muhammadaliyo'li 2 yıl Afgan yerinde özünün internasyonal buruşunu o'tdi. Раупов Ильгизяр Селеварулы за мужество и воинскую доблесть, проявленную при выполнении интернационального долга. Медали воину-интернационалисту от благодарного афганского народа. Медальдары белән бүләкләнә. Тамурбеков Азат Заригатулы сугышта күрсәткән батырлыклары өчен за боевые заслуги медале белән бүләкләнә. Аларның батырлыклары һәм тормыш юллары турында язылган язмалар менә бу папкада. Чечен, Дагестан, Ингушетия, Көньяк Осетия интернациональ бурышын үтәгән егетләребез дә бар.
مناوة غتاول سبيت غتاول حميد وليول رسيب حسن ضمير ولي أحمد الشرفات وليول رميز بدل رفايل ولي فيلمير باختياري فلوريد روب غازينور بشير فزمان سياح فينور نصير سبردак بدل فامиль Загитов Юнир Насыров Салават. Аларның күкрәкләрендә дә орден медальләр балкый. Мәктәп тарихы белән Минагулова Эльвира таныштырып китә. Совет Россияларына кадәр авылда 3 мәктәп салынган. Анда ярлы һәм бай балалары аерып укытканнар. Укыту зинит белән башланды. 1923-1924 елларда Совет мәктәбе ачыла. Беренчеләрдән булып балаларны мәрфуга балкыткан. Ул балаларга да, өлкәннәргә дә өйрәндергән. Шәхси йортларда укытканлыктан укыту өчен китаплар да бар, урындыклар да булмаган. Идәнгә тезләнеп, озын урындыклар өстендә язганнар. 1929 елда авылга укытучы итеп Кызлов Усман Гомәр улы һәм аның тормыш иптәше Рабига апалар җибәрелгән. Шушы елларда белеме булмаган барча халыкны укыту оештырылган. Усман Гомәр улы 1954 елга кадәр Шудмандамак авылында мәктәп директоры вазифасын башкарган. 1952 елда мәктәп 7 ел. 1958 елда 8 ел була. 1954-1955 елларда мәктәп директоры Вакиров Вали улы була. 1955-1961 елларда Япаров Фәрит. 1961-1963 елларда мәктәпне Шарифянов Нурулла Губай улы җитәкли. Мәктәп елдан-ел үсә. 1964 елдан башлап мәктәп директоры итеп Шигапов Хатим Бахтигани улы билгеләнә. Ул 30 ел Шадмандамак мәктәбенең директоры итә. 1987 елда авылда яңа мәктәп салына. Аны төзетү өчен мәктәп директоры Хатим Бахтигани улы һәм колхоз председателе Шәймәрданов Равил Шәймәрди улы күп салган. 1991 елда мәктәптә белем бирү учреждениесе була. 1994 елдан бирле мәктәпне Габдрахимов Фаиз Миәхмәт улы җитәкли. Әлеге көндә мәктәптә 55 бала белем ала. Аларга 15 укытучы белем һәм тәрбия итә. İpteşler kadar meşitte varalım. Баратсагыз да музейларына, мәктәпләренә. Привет. Сколько зим?
Kim irtede, kim sыңara, bir kim мәңгілік түгел. Барыбызда бір китәбіз, алдырып дүния йөгін. Дүниялықта жырлап гүрләп, күреп күрешеп алыйк. Йөрішергә, күрешергә, җир астында юллар юк. Дүниялықта жырлап гүрләп, күреп күрешеп алыйк. Йөрішергә, күрешергә, җир астында юллар юк. Дахига да, шахилга да, мәрхәмәтле җир ана. Уяныңда һәр кемгә дә ике аршин җир таба. Дүниялыкта җырлап гөрләп, күреп күрешеп алыйк. Йөрешергә, күрешергә, җир астында юллар юк. Дүниялыкта җырлап гөрләп, күреп күрешеп алыйк. Йөрешергә, күрешергә, җир астында юллар юк. Санаулы гомер сәгате яшәп калырга вакшы. Күрешергә, йөрешергә, салкын гүрдә юллар юк. Дүниялыкта җырлап гөрләп, күреп күрешеп алыйк. Йөрешергә, күрешергә, җир астында юллар юк. Дүниялыкта җырлап гөрләп, күреп күрешеп алыйк. Йөрешергә, күрешергә, җир астында юллар юк. Дүниялыкта җырлап гөрләп, күреп күрешеп алыйк. Йөрешергә, күрешергә, җир астында юллар юк. Дүниялыкта җырлап гөрләп, күреп күрешеп алыйк. Йөрешергә, күрешергә, җир астында юллар юк. Йөрешергә, күрешергә, җир астында юллар юк. Йөрешергә, күрешергә, җир астында юллар юк. Алыр уйдарға сумһаң, өмет тотар кулыңдан. Яхшылыкка юлланып, изге юлдан барайык. Бәхет, шатлык табайык, дөнья киң сәхәрә. Тормыш кадерен аңлайык. Дуга кылайык, бәхет китмәһен. Дуга кылайык, өмет китмәһен бездән. Дуга кылайык, шатлык китмәһен. Дуга кылайык, иман китмәһен.
dardan gitmek gayip bulur tırnaşta. Kimdir sahrala yürür, kimdir gülü baksana. Her kim takdirin kurir. Dua kılayık, bakıp gitmehin. Dua kılayık, ümit gitmehin bizden. Dua kılayık, şadlık gitmehin. Dua kılayık, iman gitmehin bizden. Turmuş bereketler birhin, insaf tavfiklerin birhin, iman ıcmakların birhin, yan yalkutmahın. Varlık yine yeter gitsin, akıl saf duygular birhin, durmuş güzelliği artın, yanıdan atın. Kul tutup birge, yırtılıp nurga. Dua kılayık, ümit gitmehin bizden. Durmuş bereketler birhin, insaf tavfiklerin birhin, iman ıcmakların birhin, yan yalkutmahın. Barlık yine yeter gitsin, akıl saf duygular birhin, durmuş güzelliği artsın, yanıdan atın. Şişme yerlay, salgısınlay, bular hava balığına. Şişme yerlay, salgısınlay, bular hava balığına. Bil kaderin yaydarıdır, bil kaderin yaydarıdır. Yayka kökle tağına, yayka kökle tağına, tağına. Zangar kökte, kuşlar uda, yerge hivlesin gına. Zangar kökte, kuşlar uda, yerge hivlesin gına. Bil kaderin hüddarıdım, bil kaderin hüddarıdım. Gidin ağışlamağına, gidin ağışlamağına, mağına. Bil kaderin hüddarıdım, bil kaderin hüddarıdım. Gidin ağışlamağına, gidin ağışlamağına, mağına. Hisabirta, tadrasirta, yeltan maysa hiskena. Hisabirta, tadrasirta, yeltan maysa hiskena. Bil kaderin kışlarında,
bir de şifamı. Şifam kısmet verenler. Atahanlar indi, var narsa benden. Yırtmadan, yürek şirlerinden, Bu 40 dakikayı yürüttüler. Yok artık yok. Anda var mı? Türkçeden çıkarıyorlar. Öyle kırısı şu bakanda. Şak jayau yerim, yılgaların tişip sularım, yolan ayak nişe taptar öttüm, uzanlangan bir de küpme kişi yaşı, nişik ölmelerdir jirsinip, otna 10 gün ötmey, sağınıp bitem, kumullerim kite jilkinip. Taularını sağınam, ormanlarım, tuğaylarının yeşil bulunum, bulunlarda tanış utlap yürügen, kütülerini biye kolunum. İşken sularının temin sağınam, isken jillerinin sihatin, yalanlarının huzurluğun sağınam, ipekeynin izgi lezzetin. Bir yakta da yok şunday maturluk, şul kadarlı gaziz tuğan yok. Barsaytır şitte yürügenlerinin, hiç şüphesiz benim sözüm hak. İsen misiniz? Hayırlı gün kadirli dostlar. Yırak jirlerden beyramga deyip koytkan tuğanlarımız, yoktaşlarımız, kardeşlerimiz, tireyak avullardan kelgen yakın kürsülerimiz. Avulumuzdan hürmetli ülkünleri hem dertli yaşları, көркем bala şağaları. Sizni bugünkü matur beyram bilen şın көңілден koyunları kutluybuz. Şotmantamak avulunun 250 yıllık юбилейine bağışlanğan beyram tantanasını başlaybız. Tuğan jir, tuğan tufrak, tuğan avul, bizning barımız üçün de ortak hazine. Tufrağının temin temlep, saf havasın sulap, sularının kudretli şifasın tenimizge singdirip üsken Şotmantamak avulu. Tuğan ilimizning bir güzel urunu, bizning barımızga da yakın, kadirli. Kişi koydağına yaşamasın, koydağına işlemesin. Tuğan avul, tuğan nigizanı her şak özüne tarta. Her kim için tuğan avulu en süyüklü, onun tabiatı en güzel. Munda kök de zengerrek, kuyaş da yaktırak, yağımlırak külügendey tuyula. Isem gidip karap tıram, bulganlar
Тешлекләү сүзен Урал авыл хуҗалыгы товарлары җитештерү кооперативы рәисе Зөфәр Биктимер улына бирәбез. Рәхим итегез. Хәерле көн, кадерле авылдашлар, якташлар, кунаклар. Бүген Шатман Тамак авылына 250 еллык байрамын үткәрергә җыелды. Бу күркәм һәм үзенчәлекле байрам. Бу байрамны авылыбызның олы яшьтәге яшьләре дә бик көтеп алдылар. Һәрберсе әзерләнделәр, туганнарын чакырдылар кунакка. Ихаталарын, өй тирәләрен бизәделәр, ремонтладылар, түбәләрен яптылар. Һәм инде менә авылны кияүгә барырдай кыз кебек итеп киендерделәр, матурладылар. Һәр авылның, һәр кеше кебек үзенең тарихы бар. Һәр бер авылда да анда яшәгән, авылга карап, анда яшәгән кешеләрнең нинди булуларына баха биреп була. Шатман Тамак авылында кешегә ярдәмчел, тырыш, батыр халык яшәй. Бүген дә алар нашы Шатман Тамак авылының байрамы матур булсын дип, фәкать аларның ярдәме белән нашушы байрам оештырылды. Шатман Тамак авылында яшәүче халыклар төрле кәсеп белән булышалар, мал асрыйлар, бакча үстерәләр, умарта тоталар. Бүген көндә минем зур рәхмәт әйтәсем килә, менә үзләренең гомерләрен нашушы авыл яшәсен дип, аның матур традицияларын саклап килгән олы буын халыкларына. Һәм менә бүгенге көндә дә авылда яшәү кыен булса да, зарплаталар бәләкәй булса да, менә шушы авыл яшәсен, тырышсын дип тырышып эшләгән яшь буын халыкларына да. Кадерле иптәшләр, менә әлеге бүген көндә авылда олы яшьтәге кешеләр генә яшәсә дә, олы яшьтәге генә кешеләр калса да, яшьләр күбесе китеп бара бит. Шәһәрләрдә зур зарплаталар түләсәләр дә, ярдәм әлеге вакытта шәһәрдән авылга түгел, авылдан шәһәргә таба бара. Җырда җырлан күк җырлыйлар бит. Шәһәрләрдән кайткан чакта кулларында сумышка, ул сумышка эчендә 15 тинлек булышка дип. Авыллардан киткән чакта кулларында чемодан, ул чемодан эшләренә үгез генә сыймаган дип. Менә шушы авыл халкы шәһәргә киткән балаларына ярдәм итеп, андагы туганнарына ярдәм итеп, тырышып яшәп яталар. Иптәшләр, менә бу байрам фәкать шушы авыл халкының ярдәме, тырышлыгы белән эшләнде. Башта акча җыйдык бит, где-то 150 мең акча җыелды халыктан. Барсы да дәррәү күтәрелеп чыктылар. Йорт тирәләрен матурлалар, ихаталарын рәтләделәр. Әйтеп киттек бит. Зур рәхмәт әйтәсем килә менә шу бәйрәмне үткәрүдә район администрациясына. Менә бу бәйрәмгә безнең бит авылга кергән юл ремонтланды. Авыл эчендә 2 урам ремонтланды. Асфальтка ямочный ремонт үтте. Тагын бик күп эшләр эшләнде. Администрациядан где-то бюджеттан, районның бюджетыннан где-то 400 меңнән артыграк акча керде. Шушы авылның тарихы үзләштерелде бит инде. Аның турында Минибаева Зәрә китап язды. Менә һәр ул китапны аңлатып, китер үрәт сөйләп презентация ясап. Зур рәхмәт әйтәсем килә мәктәп коллективына. Алар наш музейны яңарттылар бит инде. Булган авылның тарихын изучайттылар, авылның шәрәсе төзелде. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә авыл халкыннан Булабаев Рәшидкә. Менә әле күп кешеләр кирип чыкты бит инде шифалы чишмәне күреп. Уланы бары тик үзенең көче белән эшләп чыкты. Шулай ук бит инде Булабаев Рәшид 2 урамга таш салды. Бусына район бюджетыннан әзрәк помощь булды. Но күбрәк акчасы үзенә китте. Әле менә шу бәйрәмне әзерли башлаганнан бирле аның бүтән булган техникасы Шатманда, һаман бүген көнгә хәтле шунда эшләп яталар. Рәшид, зур рәхмәт сиңа. Шулай ук бит инде кемнәр булмады. Районда обелиск ачтык дип әйтергә була бит инде. Сугыштан җиңеп кайтучылар турында, җиңеп кайтучыларның фамилияларын язып куйдык. Яшь буынга алар да истә калсыннар дип. Бу эшне авылыбызның кешесе Нургалиев Урал эшләде. Шулай ук Уралны авылга килгәндәге стелларында эшләде. Аңа зур рәхмәт. Авылга бит инде агачлар утыртылды. Менә шу 250 еллыкка карап парк ясалды. Бу паркны уратуда
Авыл халкының зур ярдәме, авыл халкының ярдәме белән эшләнде бит. Зур рәхмәт әйтәсем килә. Вилдан Равилевичка, Ямаев Рифкатка, безнең авыл егетләре түгел, алар да менә шу авылны ясарга, бәйрәмне үткәрергә дигәч тотынып эшләрләр, аларның чыгышлары да менә Шотман тамак авылында зур. Менә бу бөтен булган эшләрне оештыруда әйтеп китәсем була, эшне эшләп була ул. Ну, аны оештыру кыен. Зур рәхмәт әйтәсем килә. Минигулов Ринатка, Гелимбеков Әнфискә, Гайсын Ризатка һәм башка иптәшләргә, алар кешеләрне оештырып әйдәп бардылар. Шулай ук зур рәхмәт Кадыров Рафискә, шулай ук Салават Белалыч бик зур эшләде бит инде менә бу эшне оештыруга. Халил Хабир Ялышка, алар безнең координаторлар булып тордылар һәм төрле эшләрне эшләргә безгә направление күрсәтеп тордылар дип әйтергә кирәк. Иптәшләр, күп кешеләр инде бу авылның 250 еллыгын үткәрәбез дигәч, шуны быракталар. Эшлисләр дә килмирәк торган, риза булмый торган кешеләр дә булды бит инде. Но мин уйлыйм инде, бу эшне без дөрес эшләдек. Авыл төзекләндерелде. Күп кенә акча бюджеттан керде. Авылның шәрәрәсе төзелде. Менә бүгенге көндә һәр бер-берсен онытып беткән авылдашлар кайтып бер-берсе белән очраштылар, бер-берсе белән таныштылар. Кадерле иптәшләр, сезнең барыгызга да алдагы көннәрдә эшегездә уңышлар, семья бәхете һәм алдагы көннәрдә сәламәтлек белән, шатлык белән узак итеп яшәүегезне телим. Туган көнең белән Шотман авыл халкы. Зур рәхмәт. Рәхмәт. Хәзер инде сүзне Миякә район хакимияте башлыгы Актуганов Ришат Габдрәшит улы ала. Рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле якташлар. Шушы Шотман тамак авылында туып үскән егетләр, кызлар, апалар, абыйлар, кайткан кунаклар. Менә бу Миякә районы өчен Шотман тамак авылы ул әйтик историк як булып тора. Ни өчен дигәндә, күрше Бишбүләк безне шушы Оренбург регионы белән үзенең культурасы белән Миякә районының үзенең обычайлары белән, үзенең традициялары белән матур яктан күрсәтеп тора. Шушы Шотман тамаклылар, шушы исламгыллар, шушы җилдар халкы матур итеп яшәп, матур итеп дөнья көтмәсәләр, безне Оренбургта бу хәтлек тырыш халык икәнне Миякәләрне белмәгәндә булырлар иде. Инде бигрәк тә шунысы куанычлы, менә үзегезнең шушы авылда туып үскән актив, шунда җитәкче булып эшләгән егетләр, шул мәктәптә директор булганнар, дом культурада эшләгәннәр, пенсиягә лаеклы ялга чыккан ветеран абыйларның тәкъдиме буенча эшләгән бәйрәм, bunlardan da zor bəyram avul halkı için yok bit indi. Әйтәсе килә, Кабатлау кебек килеп чыга, Зөфәр Биктимирович әйтеп китте бит. Монда классташ белән классташ очрашты, туган белән туган очрашты, күрше белән күрше очрашты. Күп кешеләр күптән туган ягына может кайта алмый да йөргән булганнардыр. Әти-әниләре мәрхүм булу сәбәпле, иләре күптән инде әтигендә каралмау, кайта алмау сәбәпле дә менә монардан да матур бәйрәм юк. Мин әйтәсе килә, бик бәхетле халыксыз. Ни өчен дигәндә, сездә яхшы җитәкче эшләйм. Менә Равил Шагалевич эшләгәннән бирле Зөфәр Биктимирович бик матур итеп алып китте аның стартын. Районда әйтик инде сүз җитештерү, ит җитештерү, вакытында зарплата түләү, налогларны түләү буенча безнең иң көчле сельхоз авыл хуҗалыгы предприятиеләренең берсе дип әйтәм мин Уралнан. Менә ул шушы безнең район показателендә республикада күрсәткәндә сезнең халыкның шушы Урал хозяйство территориясендә яшәгән халыкның хезмәт өлеше бик зур. Хезмәт өлеше эшли башлаган вакытта былтыр җәйгә килгәнем, шушы Исламгылда, Шотман тамакта, җилдәрдә булганым. Менә Шотман тамак авылы күптәнге бит инде ул мөселман авылы. Шулай барыбер ничектер күңелгә китек, карарга урыннары күп
ko'rinadi. Mana bugun yangidan sizga kelgach, menim mana islarim ketdi. Sizning tirishlikka kishi o'zaki o'xshasimi, ili yo'lani ikkinchi o'rdan uzib ishlaganmi, qiymatli materiallar bilan zaborlar tutgansiz, yo'llar bitindi, o'zine ko'ra remontlandi. Aytasa kelayin, rayon yetakchisi bo'larak avullarga ko'proq yordam etasi kelar. Bizdengina turmagan o'zingiz bilasiz bitindi, sabablar bor. Biz tushungulikka berilmaymiz. Respublikaning rukovodstvosi bizni urush aytganda обижать etmay, bizning rayonni har vaqtda da ihtirom etdi. Bizga aytganda замечание yasaganda da Miyaka xalqin bu nekrasit, o'zimizning tilda aytganda maqtatmay deb aytib kina o'tanidan. Ul bilash to bizdan endi xalq yashaganin. Men endi o'zimning yoqdan aytasi kelam. Shusha avul yerida yashagan xalqqa rahmatliman. Avulda xalq yashasa, avul maktablari bolalar bo'lib motor etib ishlasa, kultura aytganda ashaklari yaxshi etib ishlasa, har vaqtda da bizning ilda tartib bo'lacak. Bir kimga da aytik sekret tugil. Kimdir meni anglamasa men g'afo etinam. Balakaydan zo'r xo'jaga olsangiz, ular borda avul yerida tug'ib o'sgan yigitlar borsidalar. Ular birinchi odamlarin avul tufragina bosib, avul maktablarida bilim olib, avul yerlarida dursaganda o'sib, institutlar bitib, mana shu ministrda shu avulda o'sgan yigitlarning bizning respublika yetakchisida shu avulda o'sgan yigit abzay. Shuning uchun aytasi kela, selo это kuznica kadrov. Buna bizni tarbiyalagan xalq. Men endi bugungi bayramga kelgach endi shu aytganda o'qutuv образование yelkasida ishlagan, loyiqli yo'lga chiqqan, shundan o'zimizning endi aytganda avul xo'jaligi birlashmasida ishlagan, sельхозпредприятиеda ishlagan qo'y bir aytik abzaylarga, opalarga rayonning maqtov gрамотасын berib ketasi kelar. Пожалуйста, olib kelingiz dedim. Башкортостан за многолетний добросовестный труд, высокие показатели в системе агропромышленного комплекса и в связи с 250-летием села Шатмантамак Миякинского района Ахмедшину Розу Фаритовну, телятницу СПК «Урал». Мастерской СПК «Урал». Ямова Зиннура Инсафовича, механизатора СПК «Урал». Минибаева Рима Ахтямовича, водителя КамАЗ СПК «Урал». За многолетний добросовестный труд и высокие показатели в системе агропромышленного комплекса и в связи с 65-летним юбилеем. Насырова Дамира Расфаровича, животновода СПК «Урал». Бухгалтера СПК «Урал». Рамиева Ирика Ениловича, механизатора СПК «Урал».
Башкортостан за хорошие успехи в обучении и воспитании подрастающего поколения. И в связи с 250-летием села Шатман-Тамак Миякинского района Габдрахимов Фаиза Миниахметовича, директора МГУ ЗОЖ села Шатман-Тамак. Учителя русского языка и литературы. Минигулову Гульфизу Галимеддиновну, учителя татарского языка и литературы. Рауфову Зульфию Сагидуловну, учителя математики. Tag'in bir martaba sizni bayram bilan hurmatli Shatman tamaglilar. Mana orttirib aytmayman, men bunday motor o'rinni, bunday ko'ngilli etib kelgan motor xalqni bek sira ko'raman. Zo'r deb rahmat baringizga, bayram bilan. Rahmat Rishad G'abdrashidovna. Sizni qurultay deputati G'umarov Ildos Rishadovna beramiz. Rahmat etingiz. Добрый день, уважаемые селяне, гости приглашенные. Разрешите мне от имени партии «Единая Россия» и от Государственного собрания Курултая Республики Башкортостан сердечно поздравить вас с этим юбилеем, торжеством, 250-летием деревни Шатман-Тамак. Отрадно отметить, что на этот праздник собрались столько много народа. Видимо, Шатман-Тамак славится своими большими традициями. Эти традиции заложены, наверное, нашими вашими предками давно-давно, еще в те времена, когда закладывалась эта деревня. И в этой деревне, наверное, не только, наверное, а точно знаю, что в этой деревне воспитало много наших воинов, которые с честью защищали свободу и независимость нашей Родины во все времена. И сегодня, открывая день торжества, мы первым делом возложили венок павшим в боях в Великой Отечественной войне и вернувшимся вашим ветеранам. Вот вернувшийся обелиск я первый раз вижу, сколько рассказал, первый раз вижу, что вернувшиеся тоже теперь их нету в наших рядах, мы тоже о них также помним. И вы, я думаю, стоите в этом пример для всех нас. Я, в принципе, вот этот принцип ваш буду рекомендовать всем, что теперь вместе с погибшими и потерявшими без вести товарищами нашими, отцами и дедами в Великой Отечественной войне стояли рядом люди, которые пришли с победой и которые уже нету среди нас, и память о них должна остаться. Для вас, уважаемые товарищи, Шатман-Тамак, это, конечно, Родина. Вот что такое Родина, это вот для вас, это Шатман-Тамак. Когда мы говорим леса, поля, реки, речки, родники, мы всегда думаем, вы думаете, наверное, это вот все это Шатман-Тамак, это наша Родина. И все ваши помыслы, которые у вас есть, были, они есть, они вот связаны с этой деревней, вот с этим прекрасным местом. Но, уважаемые друзья, сейчас непростые времена, чувствуется, что динамика жизни чувствуется, что я бы хотел, пожелал бы, чтобы Шатман-Тамак не угасал, не уменьшалось количество жителей Шатман-Тамака. Есть государственная программа Минсельхоза Республики Башкортостан, которая помогает развитию сельского хозяйства, чтобы ваша молодежь активно включалась в эту программу, были участниками всех этих грантов, субсидий и субвенций, и получали эти субвенции, и работали на месте здесь. И ваши предки, вот наши маленькие дети, которые здесь есть, они могли бы, вот как мы, старики стояли, через лет 50 сказали, вот мы продолжили ваши деды, ваши традиции, наши отцы и деды. Мои искренние пожелания, здоровья вам, счастья, уважаемые товарищи, мирного неба, удачи всем.
Спасибо. Рахмат. Хәзер инде котлау һәм бүләкләү өчен сүзне Җилдәр авыл хакимияте башлыгы Идрисов Зиннур Заригат улына бирәбез. Хөрмәтле кунаклар, авылдашлар, Ирак җирләрдән бәйрәмгә кайткан кадерле туганнарыбыз, якташларыбыз. Авылыбызның хөрмәтле өлкән кешеләре, дәртле яшьләре, күркәм бала-чагалары. Бүген без Шатмантамак авылының 250 ел тулуына багышланган Салмысыз авылдашлар дигән бәйрәменә җыелдык. Һәм дә шушы зур бәйрәм белән сезне авыл советы үземнең исемнән тәбрик итәм. Бу бәйрәмгә килгән кунакларга, барлык авылдашларга ихтирамыбыз, хөрмәтебез чиксез. Без сезгә зур рәхмәтлебез. Без сезне барыгызны да зурлыйбыз. Ныклы сәламәтлек, озын гомер, тормышта тик шатлыклы көннәр, зур уңышлар, тыныч күк йөзе телим. Безнең Җилдәр авылы җирлеге административ берәмлек буларак 1930 елның август аенда оештырылган. Ул Мияка районының көньяк-көнбатышында урнашкан һәм күрше Бишбүләк, Стәрлебаш районнары Ырымбур өлкәсенең Панамыровка районы белән чикләнгән. Безнең Җилдәр авылы җирлегенә 8 авыл керә. Анда 1876 кеше яши. Барлыгы 754 йорт хуҗалыгы исәпләнә. Төрле башка татар, башкорт, рус, чуаш, украин һәм башка милләтләр бердәм тату яшиләр. Авыл җирлегендә Өязы елгасы, Шатмантамак, Җилдәр, Сылу елгасы, кыска бәләкәй елга һәм 20дән артык чишмә ага. Әлеге көндә авыл җирлегендә 2 зур авыл хуҗалыгы товарлары җитештерүче оешма, 2 фермер хуҗалыгы, 6 сәүдә ноктасы, 5 эшкуар халыкны төрле товарлар белән тәэмин итүче, 2 урта мәктәп, 2 балалар бакчасы, 5 урынлы көндезге дәвалану урыны, Җилдәр авылында амбулатория, 3 акушерлык пункты, 13 урынлы картлар йорты, аптека, 3 мәдәният учагы, 2 библиотека һәм 2 мәчетебез бар. Авыл халкы күбесенчә умартачылык, мал, сөт җитештерү, ретерлек үстерү белән шөгыльләнә. Безнең авылларга, барлык авылларда бит газ кертелгән, су челтәре үткәрелгән. Авыл җирлегендә 30 километрдан артык якын юл исәпләнә. Бу авыл ичендәге юллар. Борынгы тарихка килгәндә, әлеге без яшәгән урыннар мең башкортларының төп тормыш көткән җирләренең берсе. Меңлеләр беренчеләрдән булып Русия дәүләтенә кергән һәм асаба җирләрен үз җирләре итеп күрсәтүче жалованный грамота алуга ирешкән. 1671 елда мең җирләрен 11 ыру арасында бүлгәннән соң Илеккәй мең, Саралый мең, Кулиле мең волостьлар барлыкка килә. Безнең ата-бабаларыбыз 1773-75 еллардагы крестьяннар 1812 елгы сугыш, Ватан сугышында актив катнашкан. Алар Лейпциг, Дрезден алышларыннан соң 1814 елның 19 мартында Париж шәһәренә барып кергән. Гражданнар сугышы 1921 елгы ачлык безнең халыкның хәлен бик начарлата. Тормышны җайга салу ниятендә ярлылык белән көрәш комитетлары төзелә, күмәк хуҗалыклар төзи башлана. Бөек Ватан сугышына безнең 645 якташыбыз фронтка китә. Кызганычка каршы шуның 390-на кире туган якларга әйләнеп кайтырга насыйп булмый. Алар мәңгелеккә чит җирләрдә ятып калалар. Әлеге көндә безнең авыл җирлегендә 2 сугыш ветераны яши. Шатмантамак авылыннан безнең Арсланбеков Гамил абый, Успех авылында инде Иван Федорович. Тыл хезмәткәрләре дә җиңү өчен барлык көчләрен сала. Сугышның тәүге айларыннан фронтка булган техника, ат, акчалата ярдәм, пима, оек баш һәм башка кирәк яраклар белән ярдәм ителә. Безнең якташларның яудагы һәм тылдагы батырлыклары күп томлы истәлек китабы да урын алган. Сугыштан соңгы җимерлекне төзәтү, халык хуҗалыгын тергезү өчен бик күп эшләргә үзенчәлекле хезмәт батырлыгы күрсәтергә туры килә. Бу чорда бик күп төзелеш объектлары, мал абзарлары, МТМ, зернотоклар, мәктәп, клуб, больница һәм башкалар сафка керде. Юллар, газ су челтәре төзелде. Кыршылык, терлекчелек өлкәсендә зур югары күрсәткечләргә ирешелде. Хөрмәтле кунаклар, авылдашлар, безнең өчен зур горурлык, безнең авыл җирлегенә дә 3 социалистик хезмәт герое үсеп чыккан. Алар Мөхәммәд Сәлимов, Әглиулла Суфьяновлар, Яппаров Кәрәмуллалар. 17 якташыбыз Русияның һәм Башкортстанның атказан хезмәткәре исемен йөртә. 11 кандидат һәм фән докторы, 17 төрле орден һәм медальләр белән бүләкләнгән авылдашларыбыз исәпләнә. Шулай ук бик күп почет грамоталары, фоторәсемнәре күп еллар почет тактасында куелган. Социалистик хезмәт герое
хезмәт ярышында җиңүче медальләре белән бүләкләнгән авылдашлар, санап китсәң, алар бик күп. Әлеге вакытта алар хөрмәтенә музейда стендлар ясалган, район, авыл истәлегенә бастырылган китапларда аларның исемнәре язылган, фоторәсемнәре куелган. Яхшы кешеләр, тырыш, намуслы хезмәт күрсәтүче якташлар, дөрес, лаек тормыш итүче гаиләләр, алар бер кайчан да онытылмый. Алар зур ихтирамга лаеклы кешеләр. Алар әлеге киләчәк буынга зур үрнәк булып калалар. Зур рәхмәт аларга. Хөрмәтле кунаклар, авылдашлар, бүген бездә бәйрәм Шотмантамак авылына 250 ел. Бу бәйрәмгә без читтә яшәүче авылдашларыбызны, туганнарны чакырдык. Кунак чакырсаң, безнең татар халкының зур, яхшы гадәте бар, беләсез. Ихатаңны йорт алдан җыштырасың, төзекләндерәсең, аш-су әзерлисең. Бездә барлык авылдашлар белән бүгенге бәйрәмгә әзерләндек, кулдан килгәнчә инде. Бу зур сәбәп булды, бераз безнең өчен кымшанырга инде. Әзерлек бәйрәмгә безнең үткән елдан ук башланган идек инде. Эш планын төздек, аны халыкка җиткердек. Әйтергә кирәк, менә бүгенге көндә уйланган безнең планнар ашты дип әйтәсе килә, аның 90% үтәлде. Biz Мына учреждение, организациялар үзләренең здание ихаталарын төзекләндерүгә күп эш башкардылар. Авыл халкы бит инде бик нык тырышлык күрсәтте. Күп ихаталар ныгытылды. Профнастил яңадан бит инде алыштырылды. Бу эшне инде безгә тагын да дәвам итәргә кирәк. Барыбыз да төрле сәбәпләр аркасында өлгәшеп тә булмый бит инде. Зур уйлаган эшләрдән безнең әйтеп үтелгәнчә, мин моны кабатлап үтәм. Мына авылга кергәндә бит инде шоссе, урам шоссеный урамга, Дуслык, Тукай, Яшьләр, Елга, Тау урамына вак-таш салынды. Менә шушы бәйрәмгә сәбәп булып инде шоссеный Дуслык урамына асфальт өстендә ямочный ремонт бит инде эшләнелде. Авылның юбилеена багышлап агач утыртылды, менә ихата белән уратылды бит инде. Тау буендагы шишмә менә күрдек. Исеме бит аның шифалы шишмә төзекләндерелде. Мәктәптә Авыл музеена яңа витрина стендлар ясатылды, өстәмә кертелде. Сугышта катнашкан якташларыбыз истәлегенә куелган һәйкәл төзекләндерелде. Авылга кергәндә бит инде оркестрда куйдык. Яздан бит инде безнең күп эшләр эшләнелде, зияратлар, чүптән, корган агачлардан тазарту буенча. Авыл эчендә менә күп шимбә өмәләре үткәрелде. Бу эшләр инде барча авыл халкының тырышлыгын, бердәмлеген, бәйрәмне менә оештыру әгъзалары, авылыбызның читтә яшәүче якташлары белән килеп чыкты. Һәм дә Мияка район администрация ярдәме белән эшләнелде, дип әйтергә кирәк. Сезгә инде барыгызга да бик зур рәхмәт. Сезне инде чын күңелдән шушы бүгенге матур бәйрәм истәлекле көн белән тәбрик итәм. Ныклы сәламәтлек, узын гомер, зур уңышлар, аяз күк йөзе телим. Бәйрәмне инде матур итеп, исән-сау булып барыбыз да үткәрергә ясын инде. Зур рәхмәт, бәйрәм белән сезне. Бер чаккач инде мин эшне бетергә булдым. Йола буенча бит инде безнең хөрмәтле авылдашлар менә шушындай бәйрәм чарасында Шотмантамак авылының менә биреп китәбез иң улы кешесенә. Бүген яңа туган балага бит инде күп балалы гаиләгә бәләкәй генә бүләкләр, сугыш ветераны безнең әйтеп үттем бит инде Гамил абзый, кичкенә бүләк, рөхсәт итегез аларны тапшырырга. Бүген инде безнең иң улы кеше Шотмантамак авылында менә Мухтасимова Мизия апа, аңа 100 яшь тула быел. Мизия апа, чыгыз әле, Мизия апа үзе юк инде ул. Туганнары. Кем бар? Мизия апага. Килегез әле. Тәшкир апа. Аха. Так, яңа туган бала бит инде безнең Кашфулин Рафаэль Альфредович, Люсевна белән Альфредлар гаиләсе. Алар бармы берәрегез? Берәрсе. Так, бу балалы гаиләләр бит инде Марат белән Гүзәл ниләр Гатаулиннар. Алты бала алар. Тәрбияле, үрнәкле гаилә. Марат, каясың?
исемнәре бар иде. Юклармы? Хәзер инде ел башыннан безнең төзекләндерелгән ихатта йорт алды чәчкә үстерүче дигән бит номинацияларга конкурс игълан иткән идек. Менә авыл ичендә бит инде рөхсәт итегез менә шушы конкурсның нәтиҗәләрен итогын әйтеп җиңүчеләрне котлап китәргә. Әйтергә кирәк инде барча авыл халкы монда тырышты. Күрелеп тора бит инде. Булды инде безнең менә комиссия бик кыен булды. Урыннарны дөрес бүләргә, дөрес булмаса гафу итәрсез. Бар. Комиссия эшчәннәрен аңларсыз дип ышанасы килә. Бу конкурс инде быел гына түгел, һәр ерне эшләргә кирәк менә бу конкурсны. Иң матур ихатта йорт алды бит инде чәчкә үстерү 1 ел белән генә бетергә тиеш түгел, 2нче елга да моны оештырабыз. Шуннан инде әйтәсе килә, менә тырышкан кеше йөреп чыктык. Тырышкан кеше менә күрелеп тора инде. Алама гына абзарын, ихатасын буяп куйган бит инде, югын бар итеп. Менә без шуларны да байладык. Шуннан инде менә урамы белән бик матур тырышкан иптәшләр бар. Әйтергә кирәк, менә дуслык урамы, шоссейный урамы, бик тырышканнар. Зур рәхмәт менә халыкка инде. Әйтеп үтәсе килә, менә рәхмәт Гатаулин Маратлар, тоже кергәндә бит инде шоссейный урам менә күп балалы гаилә тырышканнар. Чәчкә инде менә йортына керсәң тәртип. Гатаулин Риф абзыйлар өлкән булуларына карамастан чиста матур итеп торалар, матур ихата ясап куйдылар бит инде. Саяхетдинова Гөлнур апа бик матур тырышкан, чәчкәләр үстергән. Маликов, Мадамиев, Бахадирлар менә анда километр ихата ясаганнар. Сахиуллин Фәнил абзыйлар, Маликова Фәүзия, Муллабаев Рафислар, Масалимова Флүзә апалар, Будаев Венерлар, Әхтәм абзыйлар безнең. Но җиңүчеләрне без бүлеп китергә кирәк. Менә шуңа инде рөхсәт итегез безнең бәләкәй генә кичкенә бүләкләрне биреп үтәргә. Безнең иң яхшы йорт образцовый дом була инде. Номинациясыннан җиңүчеләр Аглюлин Зуфар һәм Әлфи апалар. Әйдәгез. Сельского поселения Зельдяровский сельсовет награждает семью Зуфар и Альфи Аглиулиных, победителей конкурса в номинации «Образцовый дом». Желаем вам крепкого здоровья, семейного благополучия, нескончаемой энергии. Администрация сельского поселения Зельдярский сельсовет награждает семью Радика и Гульчизы Миниголовых, победители конкурса в номинации «Образцовый дом». Желаем вам крепкого здоровья, семейного благополучия, нескончаемой энергии. Администрация сельского поселения Зельдярский сельсовет награждает семью Азата и Альфины Тамурбековых, победители конкурса в номинации «Образцовый дом». Желаем вам крепкого здоровья, семейного благополучия, нескончаемой энергии. Администрация сельского поселения Зельдярский сельсовет награждает семью Фаиза и Альвиры Габдрахимовых, победители конкурса в номинации «Лучшие подворья». Желаем вам крепкого здоровья, семейного благополучия. Администрация сельского поселения Зельдярский сельсовет награждает семью Рафаэля и Альбины Бадретдиновых, победители конкурса в номинации «Лучшие подворья». Администрация сельского поселения Зельдярский сельсовет награждает семью Ильгиза и Лейсан Салимзяновых, победители конкурса в номинации «Лучшие подворья». Желаем крепкого здоровья. Администрация сельского поселения Зельдярский сельсовет награждает семью Раиля и Зульфии Минибаевых, победители конкурса в номинации «Лучший цветник».
Верник. Олимпиада, вот это. Hürmetli avuldaşlar, mana Bektemирович da aytib o'tdi endi. Şuşa işlerini avul halkından başka, özümüzün mana yoqtaşlardan başka bir işte kelip çıkmaydı. Mana ruhsat etiniz şuşa bizning sponsorlarımız deyemiz endi. Yardım etken özümüzün kollektivlarga, mana avuldaşlarga balakegina bo'lak berib ketərgə. Уважаемый Зуфар Бектемирович, администрация сельского поселения Зельдяровский сельсовет сердечно благодарит вас и ваш коллектив СПК «Урал» за активное участие в проведении юбилея 250-летия села Шатман-Тамак. Вы постоянно оказываете помощь в силу в решении социально значимых проблем. Трудно переоценить ваш вклад в благоустройство села. Желаю вам и всему вашему коллективу неиссякаемой энергии, процветания, здоровья и благополучия. Администрация сельского поселения Зельдярский сельсовет выражает благодарность директору ООО «Айсу Шишме» Мулабаеву Рашиду Равиловичу за оказанную спонсорскую помощь в проведении юбилея 250-летия села Шатман-Тамак. Желаем вам и вашему коллективу здоровья, счастья и дальнейшего процветания вашей организации. Да. Бывает. Как же может быть Сабантуй без дождя? Благодарность Габдрахимову Фаизу Миниахметовичу и коллективу Мавлута Шатман-Тамак за активную часть в проведении юбилея 250-летия. Выражается благодарность директору ООО «ЛС» Нургалиеву Уралу Рашидовичу Опять, он только вышел. в проведении юбилея. Где он? Да. Уважаемая Заря Ибрагимовна, администрация сельского поселения Зельдярский сельсовет выражает искреннюю благодарность за профессиональную работу по изданию книги о селе Шатман-Тамак и юбилея. Администрация сельского поселения выражает благодарность депутату Государственного собрания Муртаеву Башкортостан, Серову и Тусурича. Что там? Анын ярдәме белән менә парадны бит уратып алдык, үз профнастер белән зур рәхмәтемә. Выражается благодарность Кадырову Рафису Ахатовичу за активное участие в проведении юбилея. Выражается искренняя благодарность заслуженному артисту Республики Башкортостан, Республики Татарстан Галимову Айдару Ганиевичу. Айдар Галимов. Айдар Ганиевич, пайда бол, келгәнегезгә. Выражается искренняя благодарность заслуженному артисту Республики Башкортостан Мурзину Вакилу Ильясовичу. Мурзин. Ручки, тут они. Тут они. Ты идешь просто. Дәк безнең моны авыл җирлегендә җилләрдә Шатманда бит инде ике пожарный машина тотабыз, моны алар добровольный пожарный дружина кебек бит инде. Ул бик кирәк нәрсә кирәк. Моны Шатмандагы авылында ничә еллар спокал авыл хуҗалык кооперативында инде моны бу пожарный машина тотылганы 3 кеше хезмәттән бирә дигән кирәк. Алар дежурлап бит инде. Суткасына дежур итәләр. Аларга инде моны сәламәтлек бәләкәй генә зарплатага эшләп йөриләр инде шунда. Сәламәтлек 300 килә, озын гомер уңышлар инде. Пожарлар булмасын авылларда. Шуны 300 килә аларга. Так, благодарность Сахиуллину Фанилю за члену пожарной охраны, за добросовестное выполнение своих должностных обязанностей. Ваша профессия требует полной самоотдачи, самоотверженности, огромного физического и морального напряжения.
От всей души желаем вам и членам вашей семьи крепкого здоровья, добра, взаимопонимания, счастья и семейного благополучия. Шундай Рамиль Минибаев. Понял? Минибаев Рамиль Минибалиевич. Нам белекегина буляк, келегіз. И Кунафис Залил Минигаревич. Жалил аузың. Представляю поняла. Алар дежурный инде. Жара, береміз қоларына. Белекегина кішкене буляк аларға. Выражается благодарность старости села Миниголову Адибу Килязутиновичу. Али бабай. Мана шушы бәйрәмдә өтінде, бәйрәмне оештыруда безнең старосталарның зур ярдәмнәре тия, акча җыю буенча, мана алар күпме өмәләр оештырдылар бит инде. Али бабай, зур рәхмәт. Али бабай, кая? Кулчавый гали, иптәшләр. Выражается благодарность Миниголову Ренату Адиповичу за активное участие в решении социальных проблем населения, добросовестное выполнение обязанностей депутата Совета сельского поселения и в связи с 250-летием села Шатман-Тамак. Желаем вам и членам вашей семьи крепкого здоровья, добра, взаимопонимания, счастья и семейного благополучия. Ренат, Следующий депутат Тамурбеков Азат Заригатович. Риста. Благодарность Муллабаеву Рафису Равиловичу, депутату Совета сельского поселения. Рафис абый, келегіз. Біздің Шатман-Тамақ ауылында 3 депутат енді мына. Аларның ярдәме айрыша зур болды. Бірге жеңіп шықтық. Зур рәхмәт аларға. Барығыздың жанына мына зур рәхмәт. Так. Біздің Халил Хабирияловичның сәбәпләре бар болды инде. Келе алмады біздің бәйрәмгә мына. Ол безгә җибәрде грамоты отдел культуры исеменнән укып китәргә рөхсәт итегез инде. Почетный грамота отдел культуры администрации муниципального района Миякинский район Республики Башкортостан награждает Аглиевну Альфию Ахатовну, ведущего библиотекаря Шатман-Тамакской сельской библиотеки, за добросовестный труд и в связи с проведением мероприятий, посвященного 250-летию со дня основания села Шатман-Тамак. Шундай ук грамота белән Ахмерова Зулхижа Амзатовнаны котлыйбыз. Пенсионер апалар һаман эшләп йөриләр моны. Пожалуйста, яшьләр, кайтыгыз, аларны алыштырыгыз. Яшьләр, зур рәхмәт бәйрәм белән. Рәхмәт. Яшьләр, бүләклей башлагач, миндә бер ничә генә сүз Урал авыл хуҗалыгы товарлар җитештерү кооперативы турында һәм әзрәк кенә бүләп китергә. Кадерле авылдашлар, авылда бит инде содержащий дип аталамы предприятие булып бит инде Урал авыл хуҗалыгы товарлар җитештерү кооперативы эшли. Кооперативта бүген 900 башка якын олы мөгездә терлек бар. 100-дан артыграк ат малы бар. Шулай ук элекке заманда ничек булса шул хәтле техника сакланган. Бу техниканы әле яңартабыз һәм инде искеләрен дә саклыйбыз. Барысы кооперативта 120 кеше, ул халык бит инде кооперативта да эшли, өйләрендә дә якын йорт тирәсе алып бара. Сөт саталар көндә, ит саталар. Кадерле авылдашлар, эшләрне үзебез эшләргә тырабыз. Язгы шәшүне Шатман-Тамак авыл механизаторлары үз көче белән җиңеп чыктылар. Һәм шәшү эшләре буенча әз генә итог ясап китергә. Беренче урынны шәшүдә Набиуллин Илгизар алды. Айгыр белән бүләкләнә. Олы техникалар буенча бергә урын булды бит инде, тагын калган җиңелрәк техникалар буенча тагын беренче урын безнең Шаймарданов Маратта. Менә әле яңа гына грамота алды бит инде. Үгез. Марат. Шаймарданов Марат.
Гиниятуллин Дарис, шашу агрегатында, 150-та. Угыз тоже. Дарис. Үшінші орын Ахмадуллин Ралифка. Тоже угыз. Dördüncü o'rin Lutfullin Fanzilda Oqshalata premiya. Lutfullin Fanzil. Kasim Sot agregatında Valiullin Rustam Oqshalata premiya. Fanzil Lutfullin. Şehirde ishlab berishadi. Mana shu yo'l vaqtida yashuvda aktiv qatnashdi. Gatavulin Hanif, yosh mexanizator. Hanif. Mana shunday yoshlar qaytib tursa, u gurlab ko'tarilib ketaradi. Причепчиклар Килим Владимир. Килим Владимир. Sadrettinov Fanus. Sadrettinov Fanus. Vladimir keladi. Yo'qmi ne? Hali yana bu avulga keldi bu yigit. Kundosh tayyorda. Sadrettinov Fanus. Sadrettinov Yilnur. İşte bular qo'ya birsa yo'q. Molchilikda birinchi o'rin berdi. Qishlatib chiqaruv bo'yicha birinchi o'rin. Seyir savushi operatori Rafik Valyutsiya. Ugiz bilan bo'laklanadi. Arslanov Ravil. Sergurti qaroshi. Tulbay avuldan kelib ishlab beradi. Zo'r rahmat. Hali bugungi kunda Istanbul firmasi shotmanlarni uzib boralar. Doimina shu yigitlar esimda. Seyir operatori Ahmadulina G'aliya Istanbuldan. Operatori Nasirova Sag'ida Oqshalata premiya. Sag'ida Nasirova. Tohir. Sag'ida qo'ydi. Arkadaşlar, 3-cü gün bizning avulning eng ulug' mexanizatori Minibayev Rimaviga 65 yosh to'ldi. U endi mana shu slujit qo'ytgankiga mashinaga o'tirgan edi. Ham bugungi kunda da eng oldingi voditellarning birisi bo'lib ishlab beradi. Minibayev Rimovini sizning borlig'ingiz bilan da chin ko'ngildan qo'ynar qutlayman. Uning oldagi turmushida baxt, shodlik, quvonchlar, salomatlik bilan uzoq etib ishlarga, meni pensiyaga ketgancha ishlaymiz-da. Kamazini eson turg'iz. Zo'r rahmat Rimoviy. Qadrli yurtdoshlar, mana shunday aytib, ichidan da qarab tursan, ko'ngil shodlanar. Shu qadar ko'p kishi qaytgan avulning 250-yilligini mening de hozirlanuvlar boshqa bo'lmadi deb ayta olaman. Mana shu bayramni hozirlashlarga butun bo'lgan avuldoshlarga aytib ketdim endi. Administratsiyadan Rishad Abdurashidovga vaqtlarini topib kelganlar. Ufadan Ildus Rishatovich, Galimov
Айдар Халимовны әйтеп торам. Зур рәхмәт аларга. Зур рәхмәт. Һәм барып кайткан барлык кешеләргә дә зур рәхмәт. Рәхмәт, Зөфәр Биктимович. Хәзер инде сүзне Мияка районының методик берләшмәсенең башлыгы Кадыров Рәфис Әхәт улына бирәбез. Хөрмәтле авылдашлар, сезне авылыбызның улы байрамы белән кайнар котлыйм. Авылыбыз бай тарихлы, аның җирлегендә, аның тәмле чишмәләренең суын эчеп, безнең авылда бик күп күренекле шәхесләр тәрбияләнгән. Бу шәхесләрне тәрбияләүдә мәктәп укытучыларының да өлешләре бик зур. Мәктәпнең тарихы 1928 елда Рабига Усман Козловлар белән бәйләнеп башланган. Аларның эшләрен Арсланбеков Нияз абый, Мәрьям апа, Шигапов Хатим абый, Фәйма апа, Фәния Хазиевна, Камила апа, Фәнүзә апа, Шамил Мугаевич, Минәхмәт абый һәм башка бик күпләр дәвам итте. Һәм уңышлы эшләделәр. Без менә бөтенебез дә мондагы торган халыкларның күбесе аларның тәрбиясен алган кешеләр. Бүгенге көндә дә мәктәп районда иң алдынгылар рәтендә исәпләнә. Укытучылар тырышып эшли. Менә шуңа күрә миңа бүген рөхсәт итегез, укытучыларның кайырларын район мәгариф бүлеге исемендән почет грамоталары белән бүләкләп китергә. Награждается Гатиатуллин Асхат Габдулович, учитель физической культуры, за активную работу и в связи с 250-летием юбилеем села Шатман-Тамак. Гатиатуллин Асхат. Балалар бакчасын җитәкләде безнең Саяхетдинова Гөлнур Хайдаровна. Гөлнур Хайдаровна. Бармы Гөлнур Хайдаровна? Награждается Баширов Мунир Анварович, преподаватель основ безопасности жизнедеятельности, за активную краеведческую работу в создании школьного музея в связи с 250-летием юбилеем Шатман-Тамак. Такой же грамотой награждается Шигапов Венер Хатимович. Габдрахимова Альвира Габдрауфовна, учитель английского языка, за достигнутые успехи в учебно-воспитательной работе в связи с 250-летием юбилеем Шатман-Тамак. Шигапова Розалия Рафаиловна. Минибаева Зульфия Расфаровна. Муллабаева Лейсан Борисовна.
Алиев Ирек Равилович долгие годы работал профсоюзным лидером. Он награждается нагрудным знаком профсоюза за активную работу в профсоюзе. Клара Раисовна, учитель, председатель первичной профсоюзной организации муниципального образовательного бюджетного учреждения села Шатман-Тамак, награждается за многолетнюю активную работу в профсоюзах по защите прав и законных интересов членов профсоюза. Председатель Федерации профсоюза Марат Хусаинов. Hazır sözüne soruyu Fahrettinov Rival abzayı. Bizning ученый, профессор, maktabga bir necha so'z ayttirgan yo'l. Кадерлі ауылдашлар, как приятно мне осознавать, что я нахожусь на своей родной шатманской земле. Много лет назад, когда многие, которые здесь стоят, еще их не было, а часть из тех, которые знают меня и которые более старшее поколение, еще не думали, что у Шатман-Тамака будет 250-летие. Какая грандиозная, какая красивая дата. Несколько слов, кто я, что я, ведь Туганнар, вы хотите знать, откуда я. Я родом из Шатман-Тамака, родился в Зельдярово, на почте. Да, меня мама родила на почте, там была такая большая печка. Вот, папа у меня был начальником почты тогда, в те времена. А моя родословная идет с направления со стороны отца. Это Тукаевы и Сафаровы, известная фамилия в Шатмане, и Нургалиевы. Вот, Нургалиевы, Мухаммад Гали, это мой дедушка, которого, может быть, многие здесь знают. Но кто не знает, скажу, участник двух войн, Первой и Второй мировой войны, организатор и первый председатель колхоза Шатман-Тамака, первый председатель колхоза. Благодаря нему, когда он в 1928 году, во времена, когда был назначен шаг вперед, 2 шага назад, он сдает свое хозяйство, ну, небольшое кулаческое по тем временам. Мельница, мыловаренный, хозяйственный магазин, в котором продавали мыло, хозяйственную утварь и прочее, и вступает в Коммунистическую партию Советского Союза. И затем становится вот организатором 3 колхоза, вернее 2 колхоза и райпотребсоюз. 2 колхоза, один Уршак Карамалы, первый председатель колхоза, и потом вот Шатман-Тамак. Поэтому перед вами выступает отпрыск, внук вот этого великого, знаменитого человека для Шатман-Тамака. Ну, сам я сейчас проживаю в городе Москве. Закончил Башкирский в свое время госуниверситет. Затем защитил докторскую диссертацию, стал профессором. Получил звание академика Российской академии естественных наук.
И благодарен судьбе, что вот эта земля, что это народ, мой народ. Я благодарю вас, благодарю всех присутствующих здесь и тех, кого нет, за тот вклад, за то, что вы мне дали, за то благородный, нормальный патриотизм, который всегда здесь чувствовался и есть. Ну, как сам человек от науки, я и сегодня работаю. В 2015 году стал там, ну, там журналы есть и так далее, статьи. У меня более 340 научных статей и 150 авторских свидетельств и патентов. То есть вот я ваш. Ну, поскольку знание, образование для меня всегда было основа развития, то, с вашего позволения, от своей семьи здесь присутствует Люция, Венера, это мои сестры, вы их знаете, которые закончили Шатман-Тамакскую среднюю школу. Я прошу вас сюда выйти, появиться. А их нету, да? Люция, ну давай, ну выйдите, ну что вы? Регина, выходи. Это мои сестры родные, которые закончили Шатман-Тамакскую среднюю школу. Сегодня средняя она, 8-летнюю тогда. Вот, я сам в Шатман-Тамакской школе не учился, но так пришлось. Вот, разрешите от всех нас, директора школы можно пригласить? Наша мама первая учительница, работала в школе. Мой дядя первый учитель известных в районе людей, Магазовых, первый учитель Фатыховый, мой дядя, он был первым учителем. Поэтому к образованию, к этому я всегда отношусь с таким. Ну, раз вышел директор школы, позвольте поздравить вас с этим праздником и преподнести небольшой подарок. Вот это школе, это, ну так, это принтер, так называемый, какой лазерный принтер, да. Пусть дети развиваются, занимаются, удачи, успехов и всем здоровья и удачи. Спасибо вам. Рахмат. Хәзер инде сәхнәгә Башкортстанның от казанган артисты Венер Камаловны чакырабыз. Алкышлар. Зур рәхмәт, хәерле көн, хөрмәтле кунактар, хөрмәтле авылдашлар, хөрмәтле Шатман-Тамак халкы. Байрам белән һеҙҙе! Ошондай матур байрам көнөндә һеҙгә ошо гүзәл матур туган яктарга арнап язылган бер йырҙы йырлап үткем килә. Туган ягыма. Матур кыздары, уңған киленнәре, таң йондоздары, барһы менән матур, беҙҙең туған як, һеҙҙе һағынып бер, йырҙары йырларса. Барһы менән матур, беҙҙең туған як, һеҙҙе һағынып бер, йырҙары йырларса. Сылтырашып аға, алтын шишмәләр, сәстәрендән һыйпап, елдәр итәләр. Һандуғастар һайрай, таңдар атҡанда, онотолмай туған яғым, ҡайҙа барһам да. Һандуғастар һайрай, таңдар
ай туган ягым, кайда барганда. Yaşay halkım, dilekleri izgi, hisleri yalkın. Derkili deyde, unaksıl yokta, gözleri birge, tuğanı yağıma. Derkili deyde, unaksıl yokta, gözleri birge, tuğanı yağıma. Alkışlar. Dur rahmet dostlar. Endi bu yarım hizge Şotman Tamak halkına bayram bölegi bulup yankırahın. Min öden bölegi sabitinde bana ergelegi İslamgol avlunan, İslamgollardan hizge selam. Allah'ım bakaytam, Allah'ım. Ağaçların tarala, dağları alıp selamlay, Akkayınlar yol gülhette, minin özü yakınım, min oğlum minin, Alınır yollar ötende, İslam olma. Привет.
Алкышлар! Dur rahmet, bayram bilen. Венер Камалов! Хәзер инде сәхнәгә авылыбызның иң яшь җырчыны чакырабыз. Садретдинова Сөмбел. Киләре. Алкышлар! Сәхнәдә Муллабаева Рания. Туганнарым
Хәзер инде кадерле авылдашлар, атларга старт бирелә, шуңа күрә моннан финишка киләчәкләр. Сезне нитәм инде. Предупреждать иттем. Атлар ярышын карарга. Шушы яктан, шушы туфрактан без китә калсак үзбез бер якка. Таллар җырлап, чишмәләр чыңлап, көянтәләр елап узата. Таллар җырлап, чишмәләр чыңлап, көянтәләр елап узата. Таллар җырлап, чишмәләр чыңлап, көянтәләр елап узата. Шушы туфрактан без читтә йөрсәк шуңа күрәдер. Чишмә чыңлап, көянтәләр ялап, таллар җырлап төшкә керәдер. Чишмә чыңлап, көянтәләр ялап, таллар җырлап төшкә керәдер. Чишмә чыңлап, көянтәләр ялап, таллар җырлап төшкә керәдер. Шушы якта безнең эзләр калсын, мирас булып килер яшьләргә. Шушы яктан, шушы туфрактан без, шул туфракта язсын яшәргә. Шушы яктан, шушы туфрактан без, шул туфракта язсын яшәргә. Шушы яктан, шушы туфрактан без, шул туфракта язсын яшәргә. Шул туфракта язсын яшәргә. Шул туфракта язсын яшәргә. Рәхмәт, бәйрәм белән. Сәхнәдә Башкортстанның атказанган сәнгать эшмәкәре, рәссам Габдулла Зәкәрия улы Әхмәтшин. Зур юбилей, авылыбызның зур юбилее мөхәррим булсын. Сезне котлыйм шушы олы бәйрәм белән һәм шушы фарсаттан чыгып, үземнең язган шушы китабындагы берничә шигырь юлын укып үтәсем килә. Бу юллар инде үзебезнең авылның билгеле урыннарына багышланган. Элек күргән тәсвиратларымны шушы шигырьмдә сөйләдем инде. Олы кыйы авыл уртасында шылтырап чыккан, чишмә суын халык яраткан, анда ир-ат таштан бура салган, яшь киленнәр җырлап су алган. Таш кыйының ишеп татлы суын, ничә буын үсеп буй җиткән, күп үсмерләр шәһәр якларына бәхет кошын эзләп юл киткән. Хәзер инде яшәү заманлашкан, су үткәргеч өйгә юл алган, олы кыйы инде онытылган, булган сукмагы да югалган. Авыл мунчасы. Хурымланган тәпәш түшәменә сеңеп калган миндек исләре, сеңеп исертсә дә күмер сүременә кабат кайта яшьлек хисләре. Кара төтеннәргә ысланса да, агарта ул керле тәннәрне, тар ләүкәгә менеп пар салганда, сагындыра үткән көннәрне. Күпме шәһәр мунчаларын кердем, авыл мунчасына һич җитми. Мин шул мунчада хискә исердем, күңел турыннан ул бер китми. Иван Тегермәне, элек була торган иде шушы очта Иван Тегермәне, шуны тасвирлап язган гына сүзләрем дә бар. Бар иде авыл ичендә Иванның су тегермәне, шунда онын тартып кайтты, иген төяп килгәне. Тирәктә дан тотучы бу тегермән бер булган, иген төялгән улаулар узганда тузан.
Тегермәннең буасында елтыр балык үрчеде, үрдәк каз йөзде суында, шунда халык көн күрде, бала-чага рәхәтләнде, yüzüp şumup suunda, яшьләр бәйрәм үткәрделәр ямьле буа буенда. Буа да юк инде хәзер. Тегермән дә таралган, кибетләрдә икмәк әзер, саласы да калмаган. Авыл эчендә тик тынлык, нидер җитми бу җиргә. Йөрәгемне тырный шомлык, кергәндәй җан тар гүргә. Мин шушы китабымны Шатман тамак мәктәбенә бүләк итеп калдырасым килә. Шуңа күрә мәктәп директорын чакырыр идем шушы сәхнәгә. Я завуч кем бар мәктәптән? Рәхим итегез, пожалуйста. Бу китабым Татарстан, Башкортстанның данлы әһелләренә, зур шәхесләргә багышлап язылган китабым. Монда бөтен үзебезнең билгеле бөек ниләребез, шәхесләребезне тасвирладым инде. Шушы и Шатман авылының күренешләре тоже бар. Мәктәп директоры юкмыни? Укытучылар саңа. Кем булса да менегез инде, пожалуйста, алырга. Әйдә. Үзем өчен дә шул кадерле бу рәсемнәрне мичиттә карап, утырып шулай эшләгән идем. Хөрмәтле авылдашлар, сезнең өчен Тарих, тел һәм әдәбият институты китаплар сата. Шатман тамак авылының тарихы чагылдырылган китапта бар. Теләүчеләрне сатып алырга чакырабыз. Ә хәзер сәхнәдә Миякә мәдәният йортыннан килгән кунакларыбыз. Каршы алыгыз Гөлназ Лутфуллина, Кыр казлары. Kır kozları uça sonama
яшілікні олып қоймас қозлар, қойдырышын өтмей өмірлер. Дуэт Грация, су буйлап.
рахмат. Следующая песня называется «Любовь моя». Любите и будьте любимы. Ветер ли старое имя развеял? Нет мне дороги в мой брошенный край. Если увидев, пытаешься издали, не разглядишь меня, не разглядишь меня, друг мой, прощай. Я уплываю, и время несет меня с края на край. С берега к берегу сот мили, кот мили, друг мой, прощай. Знаю, когда-нибудь с дальнего берега давнего прошлого ветер весенний ночной принесет тебе вздох от меня. Ты погляди, ты погляди, ты погляди, не осталось ли что-нибудь после меня. Полночь забвения на поздней окраине жизни твоей. Ты погляди без отчаяния, ты погляди без отчаяния. Вспыхнет ли, примет ли облик безвестного образа будто случайного? Примет ли облик безвестного образа? Это не сон, это не сон, это не сон, это все правда моя, это истина. Это любовь моя, это любовь моя. Спасибо, с праздником вас! Сезнең өчен җырлый Гөлназ Лотфуллина. Килә кызлар туган өйдән, туган илләрдән, бер хәсрәтсез балачактан
Şamışar yolum yine bəxtə itsin. Doğan ilər biz qızlarla qonaqqa götür. Biz bağlar gitməriz, qız bağları artıq görməriz. Qurban qədər durmaz mıkən, uçar vaxtları şükən. Oy gördüm qoyuş aldı gül, anamaz yanışarlarım. Bağlığız var ödüləkdə sabır gözümdə yürekdə, bulsun qanatlarım. Bulsun qanatlarım, bulsun Aferin kızlar. Сәхнәбез түрендә күп тапкырлар республиканың оста куллары конкурсында җиңү яулаган ут күршеләребез Исламгол авылының Дуслык ветераннар оешмасы. Алар безне бәйрәм белән котларга килгән. Рәхим итегез. İstanbul Avulu Veteran Klubu iseminden kutlayım. Bayramınız mübarek olsun. İsenlik, sağlık barınızga da uzun ömür, gaile vakiti, tыныç iller. Belekeygine bulak alıp geldik Veteran Klubu'na. Mene konaklar kayıtkanda şey işirge, servis. Assalamu alaikum. İsənmisiniz, qadərli yurttaşlar.
Hürmetli abiler, apalar, yigitler, kızlar, balalar, Zərim apa, ayırım. Qonaqlar elbette. Bek көп qonaqlar qaytqandır деп ойлаймын. Көріп тұрамын, Екатеринбургтан болсын, Уфалар болсын, Ирақ, кім біле, шет жерлерден де бұлар. Сотылар, анда бек Ирақтан келгендер. Мен қызғанша қаршы біраз соңғарақ қалдым. Түрлі себеплер білен. Мына қай бір бүтін шараларды көре алмадым. Молодцы, бек матур етіп ұйыштырғансыз. Бек матур күн. Сіз менге рахмет айта аласыз деген яңғырына мен алып келдім аны. Әзгіне болса, әліге жетіп тұрды деп ойладым. Ортағы керек емес. Яңғырының аны ортағы болмас енді. Бәлки соңырақ тағын келіп яуыр деп шанасы келе. Бек матур ұрын, ғыммен Шатман тамақның аның әр вақыт нендейдер доны болды. Ауылданды өзінің кішілері білен түрлі жерлерде, түрлі еллерде, түрлі төбеклерде Шатман тамақлар, жилдерлер, алар гіл келіп шығалар. Оқыған жерде болсын ма, қайда да шығыш жасаған жерлерде болсын ма, түрлі шәһәрлерде, түрлі регионларда, еллерде қатты. Мен енді мұны ыңғылай нәрсе етмекші болам. Шатман тамақлар бек шондай тұрыш халық, бек талантлы халық. Бек өз туған яқларын яратта білген, қадірлей білген халық екенін бүгін көріп тұрабыз. Чөнки шул тиклем барығызда жиылып матур деп қайтқансыз. Мына Илдус Ришатович белән сөйләшеп торабыз да, минем коллега, безнең депутатыбыз Гомеров, ул әйтә, бу хәтле халыкны миндә шу хәтле булыр дип уйламаган идем ди. Ришат Габдрашитович та шуңа кушылды. Миякә Савандыгы беренче урында, икенче урында Шатман тамакның 250 еллыгы. Мына молодцы. Бу нәрсә турында сөйлим. Яратасыз авылыгызны, яратасыз туган ягыгызны. Урыны матур, вакыты матур. Бір көрішу өзі бір ғұмыр деп айталар. Шынапта шулай, бір көрішу өзі бір ғұмыр. Мына көп кісілер біле көрішеміз, танышабыз, кім білендір яңадан кімдедір қатырға түсіреміз. Мына мен Шавқат достым біле көптен көрішкен жоқ. Ең бірінші ол қаршы алды бүгін. Айым Асалимов енді тоғын енді Шавқат бар мұнда еще. Башқа Шавқатлар да бар мұнда. Асалимов. Шулай. Яратуғандар, сөйлеша теге жырлый тағын хәттерге түшкен әйберлерін мен сөйлермін. Әлге енді тағын бір тапқыр бейрем білән. Бұл официал сөздер әйтілгендір. Ришат Габдрашитович ол бик матур етіп сөйлегендір деп ойлаймын мен. Башлагандыр, Илдус Ришатович қошылғандыр деп ойлаймын. Өзінің ярдәме белән қошылғандыр деп ойлаймын. Илдар Хатимович та нәрселер бір-екі сөз әйткендір деп ойлаймын. Ол енді мені ең біріншілерден болып шақырды, рахмат шүкір. Шуңа официал шәсіне мына шушы орында әкірініп тамамларбыз енді. Жырға күше башларбыз. Мен туғандар ойламағыз енді, мен матур-матур күлмеклерді алып қайтқаным өзім білән. Шалбарлар да более-менее бар. Мен ойлап тұрдым да, мен айтам, керек мәстір ақырысы. Сіз мені былай да біләсіз, былай да танисыз. Единственный, нені аяқ киімін алыштырған ем. Айтам, зря алыштырғанмын, конечно. Потому что көрінмей бар. Ярайын зәрем. Өзім көрінем бейтін более-менее. Яра туғандар, әйдәгіз, бәйрәм білән, бәйрәм жырсыз болмай. Әр бір мезгілінің қадірін біліп яшик. Мына ең бик матур мезгілләрінің бірсі. Елінің ең матур мезгілләре бәлки бүгіндір. Шушы мезгіл білән яшәгіз алдағы ел бойына. Шушы қатирелер, шушы матур мезгілләр білән. Кеттік егілер, әйдәгіздер. Kırgın sayın ve sağışa düşe barım minim künelge Durmuş bakşandağı yaşlı gülüm sarı yapraklarga kömülen Aytırsın bir mizgil ni barı Utilgen ömürüm Şu mizgil işinden işime taparlar Düzülüp yollandı küngelim Bir mizgil ni bar
Кошлар салкын икән, озын икән айсыз төннәре. Шундый ялгыз төндә яшәтерлим, гармун тартып җырлап йөргәнем. Әйтерсең бер мизгел ни бары, үтелгән сүтелгән гомерем. Шул мизгел ішендә ишемә бакырлар, үзелеп ялганды күңелем. Әйтерсең бер мизгел ни бары, үтелгән сүтелгән гомерем. Шул мизгел ішендә ишемә бакырлар, үзелеп ялганды күңелем. Талыш булып шул яшьлегем, йөгереп кенә килеп барасы. Көз белән кыш арасы, райгана яшьлек белән картлык арасы. Әйтерсең бер мизгел ни бары, үтелгән сүтелгән гомерем. Шул мизгел эчендә ишемә бакырлар, үзелеп ялганды күңелем. İçinde işime bakırlar, üzülüp yollandı күңелем. Әйтерсең бер мизгел ни бары, үтелгән сүтелгән гомерем. Шул мизгел içinde işime bakırlar, üzülüp yollandı күңелем. Шул мизгел içinde işime bakırlar, üzülüp yollandı күңелем. Üzülüp yollandı күңелем. А какой еще? Конечно, Мекинский. Мин белән Бишбулякский район недалеко здесь, но Монстерле ваш мында ярак түгел, но сегодня только Мекинский район. Голова мында бит, в конце концов. Яратуганнар, Бишбулякский районның дигәннән бер атна гына элек, 2 июль көнне шулай ук 250 еллык бәйрәмен Айыт авылы шулай ук үткәреп китте. Бишбуляк районының Айыт авылы. Шунда бер кызыклана бер факт әйттеләр миңа. Аңа ышаныргамы, юкмы, ул дөресме, түгелме? Бер абзый, ул бик кызыксына, ул историяны шулай архивлардан чутлап, санап, карап чыгарган инде, ул тапкан шушыны. Ул айта ни ди? Менә как будто белгән күк, как будто ул бер атнадан мин Шатман тамакка барганны белгән микән, или белмичә әйтте микән? Ул айта, беләсезме ди? Менә Айыт авылына 250 ел ди. Тагын берничә авылга 250 ел, алар барысы да шул бер договор белән бер халыклар шунда килеп утырганнар дип әйтә ул. Айытны әйтте ул, Шатман тамакны әйтте, и беләсезме икенчесен кайсы авылны әйтте? Кәркәлене. Да. Исәнмесез авылдашлар? Айыт, Шатман тамак җилләрен әйтеп тормады ул, гафу итегез. Бу җилләр бит вообще ул Мен шунсына аптырап куям, ул авылларның кызыклыгы. 4 километр или 3 километр дигәндә җилләргә 300 елны әллә качан үткәрдек бит. Шатман тамакка 250 генә. Ул теге плюс-минус 50-60 ел тамам нормально шикелле бит безнең тарихта. Шуңа күрә. Ну пока давай 250-не үткәрик инде. Икенче елларга уйларбыз да, может быть, артып та китәр ул 250 генә дә булмас, но исән булыйк. Самое главное исән булыйк. Бер безнең өчен бер ни булсын, бер сәбәп булсын инде безнең халыкка. Әллә шул сәбәпне уйлап тапкансыз әле. Тапкансыз, матур эшләр эшләгәнсез, барыбер кирәк инде шунда юбилейлар. Әйтәм бит, бер күрешер өчен булса да кирәк. Бер күрешү ул үзе бер гомер.
Әллә кем түгелбез, әмма ким түгелбез, әллә кем булганнардан дигән бер җыр бар бит. Ана шул җырны мин сезгә тагын шулай ук тәкъдим итәсем килә. Әлегә поехали. Давай. Гомер буйлап барам. Гомер буйлап бергә атларга бергә барырга язсын. Киләчәктә дә. Минимум тагын бер 250 ел. Там посмотрим. Балалар өчен шатланам. Мына кем без бәлки күпләребез онытырбыз бу мизгелләрне, бу вакытларны. Мына балаларның күпләренең күңелендә калачак мына бу гомерлек ала берсе. Матур көн диячәкләр алар. Матур яңгыр да вакытында явып, җил дә вакытында исте. Ниндидер абыйлар, апалар җырлап йөрделәр, шунда диярләр инде кем икән хәтерләмәсләр, но шунда җырлаштырып, сөйләштереп йөргән абзыйлар, апалар булды дип әйтерләр. Ну хәтерләрендә калсын. Киләчәкне дәвам итерлек көч-куәтләре булсын ала берсе. Мин юкка гына Кәркәле дип әйтмәдем, дөрес булмас әгәр дә Кәркәле дип җырламасак. Шунысы гына кызык инде туганнар. Кәркәле таулары биек дип без җырлыйбыз, но бездә мондый биек таулар юк ул Кәркәледә.
Шунсы бар, ну, Зарема тиги Нивавидов бит, не бит, но туганнар білесің, вот Илдус Ришат Гумеров айта, ол айтады, сіз не сізге биік таулар дейді, сіз өзіңіз тау башында отырасыз дейді. Оказывается, біздің Каркали бет, ну, ғапы тегісін тігі, біздің сіздің деп сөйлей башылаған, ғапы тегісін, Каркали, олы Каркали ауылы, оказывается, тігі өзі тау башында шынапта отыра екен. Әлі неше над уровнем моря, Илдус Ришатович, неше мың әлі сен? Сколько? 500 где-то, Эвид. Былтыр 450 деген. Ну ладно. Екінші жылға үстіреміз аны еще. Жоқ, шынатам мен ашанам, чөнки білесің, біздің Каркалыда әр уақыт Чулпан колхозында ең соңғы болып шешуге түшелер. Чөнки ең соңғы болып қор ірі. Аксионда ең көп қор бұла, и Каркалыда ең көп қор бұла, и соңырақ ірі. Бұл нәрсе тұрында сөйлейін. Наверное, все-таки тау башында отырабыздар біз. Шоңа көреді, Каркалы таулары биік деген жер, ол биік нықты туры келе. Әлбәттә, сіз аны Шотман тамақ таулары биік, Жилдер таулары биік деп жырлайсыздар. Туғандар, мен Каркалыдан сізге сәлем етіп яңғыратайым енді. Бүгін қайтам Каркалыға ала берсе. Сіз шушы атмосфераны, шушы бейрамны жеткіремен анда да. Еттік ме? Аяғы жегеді. Ungar gitken yollar var, sizning ko'ngildan iller var, bizda sog'ishmonlar var. Karkalli tog'lari biyiq bo'lsa da minik, tugan yoqning suygan yorining do'stlarining qadrin bilib. Karkalli tog'lari biyiq Yarının, suygan yarının, dostlarının qadrin bilib. Karkallining çişmeleri başı baş şiltire Baksın şişmeler, şirgeyi minlettiler. Karkalli tağları biyiq, biyiq bolsa da minik. Tuğan yoqning, suygan yorining, do'stlarining qadrin bilib. Karkalli tağları biyiq, biyiq bolsa da minik. Tuğan yoqning, suygan yorining, do'stlarining qadrin bilib. Tuğan yoqning, suygan yorining, do'stlarining qadrin bilib. Tuğan yoqning, suygan yorining, do'stlarining qadrin bilib. Suygan yarın, dostlarının qadrin bilib. Yoqdoshlarının qadrin bilib. Jel, между прочим, Karkali yo'g'ondan esa. Shuni da aytib o'tgani. Zarima boshlaydi. Ishli yo'g'ondan, qo'shag'ondan, Karkalidan yana boralanda. Shunday. Alдағы jirimizni nindi ekan, hozir tegina qo'rib. Tubanlar men ko'pga ketsa aytirsiz yaraymi? Sizg'irsizni aytib. Aha. Ну, aytamiz boshda alдағы jir oldindan men endi kichkinagina bir missiyani o'tayim tegi
Булмасын инде тек буш кул белән килгән күп булмасын, дөрес булмас. Илдус Ришатович депутат буларак ул монда ярдәм иткән бу бәйрәмгә. Кайчандыр без очрашуга килдек, клубта булдык, сөйләштек. Шунда мин бер нәрсә хәтердә калган, бөтен теләкләрне бәлки үтәп тә булмыйдыр туганнарга. Гафу итегез, округ бик зур, авыллар бик зур, проблемалар бик күп. Ә шулай да минем хәтердә калган бер мәсьәлә. Менә безнең клубка шул кирәк иде. Шуңа мин хәтердә калдырганмын. Чынлыкта авыл барыбер моңсыз, авыл барыбер гармонсыз булмыйдыр. Шуңа күрә кечкенә генә бер бүләкне зур итеп кабул итсәгез иде, мин бүген Шотманга бер гармон алып кайттым туганнар. Шушы гармон яңгырап торсын, ярыймы? Яңгырап торсын. Аның тавышы бик матур. Үзем инде гармонда күптән уйнаган юк, но шулай да кем кабул итеп алыр микән зурлап шуны? Бәлки бер гармонист бардыр, уйнап күрсәтер бәлки кемдер. Уйнап киләле. Уйный микән, юк микән, может, самодельный түгел микән булып китә. Менә шулай яңгырап торсын. Ярыймы? Шәп, тавышы шәп. Уйнаучысы шәп, потому что. Яратуганнар, сен моңнар кайтсын авылга дигән сүз ул гади генә сүз түгел бит инде. 25 ел элек, юк әле мин ул җырны җырларга җыенмыйм. Но 26-27 ел элек җырлаган җыр әле дә актуаль, әле ул тагында актуальрактыр әле хәтта. Моңнар кайтсын авылга дигән сүз ул теге гармон кайтсын, моң кайтсын, җыр кайтсын дигәнне аңлатмый шул. Ул чынлап та авыллар яшәсен, мәктәпләр булсын, бала-чагаларның тавышы яңгырасын, һәм колхоз дип атыйбыз инде. Хуҗалык яшәсен дигән барысы да шушы моңнар кайтсын авылга дигән төшенчәгә терминга керәдер. Моңнар кайтсын гына түгел, моңнар китмәсен авылга, моңнар булсын авылда. Менә шуны телим. Алдагы җыр барыбызны да егетләр, кызлар, теге яшьтәшләр, олорак бездән абыйлар, апалар барыгызга да багышлана бу җыр. Ничә генә яшь җитсә дә, шуны аңлыйсың икән, Зарем апа яши, күңел барыбер шулай яшь булып кала икән. Йөрәк һәр вакыт яшь булып кала. Шулай булып калсын барыгызның да. Йөрәк живем, дальше живем. Яшибез, Алла берсе. Йөрәк яшь булсын барыгызга да шуны теләп, алдагы җыр. Йөрәк яшь. Җилдәй гомер үтәр көябез шуңа, вакытыннан иртә йөрәк сер биреп куйма, яшибез әле тынмагына. Кирәкеннәр китә, көннәр килә вә китә, яшидек кичә. Китсен көннәр бирешмә йөрәк яшьтер яшәргә кирәк. Gitsin günler birleşme yürek yaşlı yaşarga girer. Fatih! Jiller ise Jilisken yokta ismerek yat ise binler. Utrekte yürek gitkende yaşibız elle, ömrünün bittiğin matur melle. Günler killerek gitter, yaşidik işer. Gitsin günler birleşme yürek yaşlı yaşarga girer. Nilərin var özündən sən aldırıb gitter. Jillərgə uçmaslık bulsan tükkən düşlərin, alsın jirdə matur işlərin. Günlər gitdə, günlər killərək gitdə, yaşidik işər. Gitsin günlər
яшәргә кирәк. Килсен көннәр, китсен көннәр, бир шаера. Йөрәк яшьтер яшәргә кирәк. Шулай бит. Yaşaydık, yaşaydık işe. Gitsin günler, gitsin günler, bir işime yürek. Yürek yaşaydı, yaşarga girek. Gille günler, gitti günler, gillere gitti. Yaşaydık, yaşaydık işe. Gitsin günler, bir işime yürek. Yürek yaşaydı, yaşarga girek. Gitsin günler, bir işmeye. Yürek yaşlıydı, yaşarga Yürek yaşlıydı, yaşarga. Olsun. Dostlarım, bu canı жырдап кетмесек дұрыс болмас деп ойладым. Шынында бұл тұрмышта сен бет менің жанымның яртысы деп айтырлық кішің болу нендей зор бақыт. Шулай болсын егер. Шулай болсын, шулай болды, шулай болашақ деп берші. Янаша кезде сен бет менің жанымның яртысы деп айтырлық кішігіз болсын. Бейғамбар. Canım yardısı, yaşasın yüreğim turunda. Musibet barası yoluma, balkısın küngelim kölünde. Min seni ömrüm boyuna, ışıklap bararımın cillerden. Üzülse barası yolların, uğrarmın min bu bergellerden. Min seni ömrüm boyuna, ışıklap bararımın cillerden. Üzülse barası yolların, uğrarmın min bu ayrılmaz barxanma, bir kunda kirerli sarağa. Hasretni güller biz ikiga, şit yatlar toz salsa yarağa. Min seni ömrüm boyuna, ışıklap bararmın cillerden. Üzülse barası yolların, uğrarmın min bu Dünya bu var mı yol bir tigiz, şatlık var turmuşta kaybı var. 6 yaş bulup min balkırmın, күреңні апаласа бұлар. Min seni ömrüm boyuna, ışıklap bararmın cillerden. Üzülse barası yolların, uğrarmın min bu bergellerden. Min seni ömrüm boyuna, ışıklap bararmın cillerden. Üzülse barası yolların, uğrarmın min bu bergellerden. Üzülse barası yolların, uğrarmın min bu bergellerden. Uğrarmın min bu bergellerden. Siz benim canımın yartısı.
Анда хушлашырбыз дусларым. Язган язмышыбыз чынлап та Худай Тәгалә тарафыннан матур итеп, бәхетле итеп, мәгънәле итеп язылсын иде. Менә шушы теләк сезгә, барыгызга да. Dünyalarının sihri hallarından iki yürek birge beylenir. Şunun sihri geyler doldanında dünya ışmaklara eylenir. Yazgan yazmışımız, kılgan yalgışımız, Tutta yanıp büyür süyüller. Şatlık çeşmesi de, bəxit dağları da, Şuşu süyülerden değiller. Yazgan yazmışımız, kılgan yalgışımız, Tutta yanıp büyür süyüller. Şatlık çeşmesi de, bəxit dağları da, Şuşu süyülerden değiller. Yalgızlıkta aldırmasın Huday, Yerdem etsin yalnız yarlarına. İki yürek birge bulsalar, Tılsınlar öte canlara. Yazgan yazmışımız, kılgan yalgışımız, Butta yanıp büyür süyüller. Şatlık şişmesi de, bəxit dağları da, Şuşu süyülerden değiller. Dünyalarının sihri kıllarından Bureler ömür yolları. Sen yanımda bulsan gayirgen, Şırlar öter durmuş yolları. Yazgan yazmışımız, kılgan yalgışımız, Utta yanıp büyüp süyüller. Şatlık şişmesi de, bəxit dağları da, Şuşu süyülerden değiller. Yazgan yazmışımız, kılgan yalgışımız, Tutta yanıp büyüp süyüller. Şatlık şişmesi de, bəxit dağları da, Şuşu süyülerden değiller. Şatlık şişmesi de, bəxit dağları da, Şuşu süyülerden değiller. Şuşu süyülerden değiller. Yaşasın şu Atman Tamak avulu. Durub isen sağ bo'lib, isen sağ bo'lib, umrlarimiz bo'lib, ishon ashurga yazsin. Qaytgan qonaqlar, bunda yashovchi obidalar, opalar, yigitlar, qizlar, birga bo'ling. Rahmat. Rahmat Ayдар абзый. Сәхнәбез түренә Исхакова Тәскирә апа. Ул 40 елдан артык Урал колхозының алдынгы савымчысы булды. Рәхим итегез. Кайтсам әгәр авылыма, чыксам әгәр болынырга, әрмисем әрімдән үлеп йөргән урыннарга. Күрми йөргән әле исәледән,
Туған яққа қайттым әлі бұна, ағандырған ситте келе еріп, хәдиялер уяу әр тықырықта, бала сағасыға йөгеріп, янкілер хамыр шул икәнді, көсіткендер хамар шул икән. Күршілерге сәлем бирәм тиһәм, кемдер исән, кемдер юк икән. Эҙәремде һаҡлай һыу буйлары, был һуҡмаҡтан йөрәк ҡаҙыҡыуҙым. Әрәмәдән бөрлөгәндәр өҙҙөм, балмаларға баҫып кире йыуҙым. Янкелер һамар шул икәнде, көсөрткәндәр һаман шул икән. Күршеләргә сәлем бирәм тиһәм, кемдер исән, кемдер юк икән. Dayı sen öyle kışkırma köy yarım mı? Yok, sana oturalım. Marat. Sağmısınız avuldaşlar? Buna İptaşlar, bugün biz жиынға жиылдық. Элек біздің ата-бабаларыбыз да шулай жиынға жиылғаннар. Эшләр эшләп, шуларны күрсәткәннәр, төп мәсьәләләрне хәл иткәннәр. Киләсе жиынға тиклем планнар корганнар. Менә бүген дә мин шушы жиынға үзебезнең шәҗәрәне, Шатман-Тамак авылы шәҗәрәсен төзеп килдем. Әйе, дөрес, бу шәҗәрәне башлап җибәрүче безнең Габдулла абзый иде. Biz dokumentlар белән, архив документлары белән, ревизия һәм башка документлар белән тулыландырдык. Авылдан тоже башка шәҗәрәләрен дә таптык. Урам буйлап йөреп, олылардан сорашып, рәхмәт ясаналарга. Шулай итеп, без авылның менә шундый зур шәҗәрәсен төзедек. Шуны төзеп, без Тамян егете үзебезнең якташ Баширов Әсгатькә бирдек. Күрдегез инде, менә алар шушы шәҗәрәне компьютерда җыеп басып, менә музейга матур итеп элеп куйдылар. Аларга рәхмәт әйтеп, әйдәгез бер кул чабып алыйк әле. Зур эш эшләделәр алар. Бик матур итеп төзеделәр. Аларга рәхмәт яусын. Шуннан без менә шушы шәҗәрәдән нинди документлар кулланганбыз, шушы китапка яздык. Мин әлбәттә авыл буйлап краеведение буенча трактористлар, бөтен фермада дояркалар турында фотографиялар җыйып, бик күп материал җыйдым. И архивтан да күп җыелды. Шуңа күрә материалны икегә аерырга туры килде. Дигән материалларны мин авылда үзебезнең шундый тырыш язучыларга бирәм. Безнең Шатман-Тамакта бик талантлы кешеләр бар бит. Шатман-Тамактан чыгып читтә яшәгәннәр. Безнең үзебезнең Шатман-Тамак авылының язучылар союзын төзерлек китаплар чыгарып яталар. Әйдәгез, авылдашларым, шушы краеведение өлешен үзегезнең өстегезгә алыгыз, мин ярдәм итәрмен. Минең әле тагы 2 китап язырлык архивный документларым өстәлендә ята. Менә без шушында бу китапка керттек.
иң беренче статья итеп былтыр археологлар бездә раскопка үткәрделәр. Менә шулар статья язып бирделәр. Результат исследования, археологическое исследование. И сезгә бик күп сәламнар әйттеләр. Алар 15 июльдән 20 июльгә тәкъдим тагын килеп шушында казу эшләре алып барачаклар. Шуннан без зияраттагы ташларны тазартып, фотога төшереп, аларның исемнәрен укырга булдык. Алар чынлап та Ревизский сказкадагы исемнәргә туры киләләр. Безнең тарих тел әдәбият институтында шуларны укучы специалист бар. Ул менә бүген бездә кунакта Рәшид Рәкүбеков. Без шушы китапка менә 32 ташның сурәтен яздык. Аларның кем икән исемнәрен яздык. Арабчасы да бар, транслитерациясе да бар, переводы да бар. Менә район абыйларының Васимов Имантович бар микән? Районның зияраты һәм аның 3 малайы Шарияздан, Кашафулла, шул хәтле матур. Менә шушы китапка карасаң, монда әйтерсең дә музей под открытым небом. Менә иртәгә без Алла бирсә җилдәр зияратларын һәм күрше авылдагы зияратларны тикшерә башлыйбыз. Шуннан мин авылдан иске китаплар җыйдым. Шул иске китапларга характеристика бирде безнең зав отделом восточных рукописей бәдәвам мөнәҗәтен яздык менә шушында. Шуннан соң без монда яздык, менә шушы клубта, музейда булган бөтә шәҗәрә 26 биттә менә шушы китапка керде. И шушы шәҗәрәне төзегән өчен, төзүдә нәрсә кулланганбыз? Ревизские сказки. Шушы материаллар керде. Без использовали ревизские сказки. Это материалы переписи, элек аны ревизия дип атаганнар. Патша хөкүмәте вакытында 10 ревизия була, біз 7-нче, 8-нче, 9-нче, 10-нчысын кулландык. 1816, 1834, 1850, 1859. Монда ирләр ягы, монда хатын-кызлар ягы. Шушыларга карап без шәҗәрә төзедек. Безнең авылның берничә тамгасын да таптык. 9 кешенең тамгасын таптык. Менә шушы бәйрәм алдыннан миңа Нургалиев Уралның кызы мөрәҗәгать итте. Безнең семейный шәҗәрәне төзергә шул материалларны бирә. Мин аларга җибәрдем. Икенче көнне үк аларның тамгаларын да таптым. Менә Уралларның тамгасы шушы китапта була инде. Безнең шәҗәрәбездә карасаң, бәлки аңлап та өлгермәгәнсездер. Без бит Шатман тамаклар 27-нче юрты Канзафар бии токымыннан килгән Дистанов, Зәйнел Гафар токымнары. Без Канзафар токымнары, Тархан токымнары. Без моның белән горурлана алабыз иптәшләр. Менә Благоварда 2 кабер ташы тапканнар да шушы Канзафар токымыннан. И анда Канзафарга скверда төзеп куйганнар, памятникта төзеп куйганнар, улица Канзафар бия шулай итеп үзләренең Канзафарларын бик югарыга күтәргәннәр. Онытмагыз, кадерлеләрем, безнең кем икәнне. Без әле Канзафар Тархан токымыннан, әлхәмдүлиллаһ. Сезгә уңышлар телим, саулык телим. Менә шушы ананда китап сатучылар бар безнең институтның, теләгәннәр сатып алырга может. Пожалуйста. Бирегә оныттым. Мин иң тәүге китабымны колхозыбызның председателе Зөфәр Биктимировичка бирдем. Даже сүздә әйтергә кыюлыгым җитмәде. Эй, рәхмәт авылдашларым, сез безнең авылны бит саклап калдыгыз, без чыгып качтык. Бер көн Зөфәр Биктимировичка әйттем, безнең авылны сез сакладыгыз, сез тоттыгыз, мин әйтәм, рәхмәт ясан авылдашларым барыгызга да. Беренче китабымны аңа бирдем. Мин икенче китабымны бирерим районыбызның җитәкчесе Ришат Камали Абдрашидович, мындамы ул? Киттеме? Кирмәндә ул. Рәфис үзе дә кирәк. Ранага да берәүне. Әйтә торам, мәктәп директоры безнең Фәиз Минәхметович мындамы? Фәиз Минәхметович. Библиотекага бирәм берне. Үзебезнең китапхана Әлфия. Зур рәхмәт. Рәхмәт.
Әле исследование devam итә. Тагы китаплар була ала бирсә, авылны када була, бергә язабыз. И менә мондый документалида була. Зур итеп рәхмәт, мондый апалар белгәндә дөнья барачак Алла бирсә. Менә моннан безнең дәвергә хәтле 16-17 Дона шигыре булган ниләр язылган менә бу китапта. Алыгыз, изучайтыгыз барыгыз да. Зәрәгә зур рәхмәт. Сәхнәдә Шавалиева Гөлназ, каршы алыгыз. Birinci işitücüleri, tamaşaçılar siz. Tuğan avulum, tuğan günün bilen, ayaz bulsun bugün kiş irten, kirek şakta yağmur yağıp dursun. Basularda işlep igin unsun, buralarda mallar tulap dursun. Balaların gel bəxtli bulsun. Kadir hürmet etken anabız sin. Nigiz taşın salgan atabız sin. Jıyılıştık mine beyramine. Şatlık bilen bastık eğlenene. Kutlu bulsun avlum tuğan günün. Bəxt şatlık tulgan günün. Bugün sina donlar eytemiz. Maqtav jırı yankıratabız. Balaların bugün sina deşe. Mengi yaş bu avlum. Mengi yaşa. Benim qarqaday turumda, restoran qolganiga, shuni aytib ketirgayim. En so'nggi she'rlardan tug'an avtorim. Shotmanim. Men quyoshdan erta turam. Qo'noq bo'lib qaytsam da, yo'qla yol etib kelin, kechdan aytib yotsa da. Nishlab yo'qlab yotim endi. Tezroq tog'a minasi.
Бүре қолынан құяшның шыққанын бар көрәсе, жүгіре атлай мініп жетем. Үлгірдім бет, үлгірдім. Құяш нұрлары шаққына тау башынан көрінді. Алтын нұрлар ауылымны иркелеп уяталар. Салават көпірі кебек түслерін ойнаталар. Ей шатманым, шул қадерлі, яратам бет мен сені. Минем туған ауылым деп, мақтанам күні түні. Біздің ауылда кішілер кең көңілі, юмар дем, шатманға яшагендәдір. Гел бәқітлі, гел шат дем. Ең оңған иген игуші, ең тұрыш сыйыр саушы, ең болған күтуші, ең шәп шофер һәм түзуші, ең әйбәт оқытушы, ең намуслы сатушы, ең ұста киім тігуші, ең матур бала соғушы, ең батыр күрәшші де біздің ауылда яшайды. Игіліклі, изгіліклі, мехірбанлы, шәфқатлі, шатманда қарты яшып. Шундай ауылда туғанда, мен де шатланып яшим. Шатман туған ауылым деп, мен гел мақтанып яшим. Рахмет. Әлфия Булат. Хәзер сүзне ауылдашыбыз, подполковник, шагыйрь Муктасимов Кавый Габдулла улына бирәбез. Рәхим итегез. Басында ярый да. Мен Муктасимов Кавый булам. Бу авылда туып, сугыш елларында колхозда эшләп, 50 елда bir yıl Kanbek avlunda okutuşu bulup işledim. Ondan sonra gittim bayan училищеға. То есть пенсияға шыққанша şu военный işte buldum. Пенсияға шыққаш нешектер буш вақыт көбейді. Ondan нишләптір білмеймін. Элекке вақытлар еске түсті. Бала шақлар. Шуннан өзінен өзі бір шиғыр келіп шықты. Шуны сізге оқымақ болам. Менің ауылым деп атадым мен. Іштілемі? Сол яңағын ауылға юнәлтіп, хайван башы сыман тау ята. Көз шықыры білән бізге қарап, қияш білән бірге уята. Көз шықыры көре, күн батышта, кірәш тауы күнге сузылған. Бұрын мұннан ақбалшық алғаннар. Шуңа кірәш исеме суғылған. Арқылыға ятқан Төньяқ тауы күптен қаршы тау деп аталған. Қияш нұрларына қойған беті, жел яңғырлар көріп қошалған. Шунда өскәш, еңен бойын өткәш, шунда тұрып қалғаш балашақ, таулар білән бәйлі хатирәләр мәңгі яқты болып қалашақ. Сыйыршықлар жыры қозғалтамы, гүрләуік мә бір сыр білдірі, енді үру жерден ялан аяқ, балашаға тауға егірі. Жылы қияш, язғы жер есе, үскі үндап тұрған дәрт хисе. Шул шартлардыр бізні үшкірген, шуңа тәпилерге күш кірген. Үш тау құшағында ята ауыл, талғынлана түші жел дауыл, әр үш яқтан көз көрімін тыя, тек күн яқтан ашық бар дүния. Заманында үстен әмір келгәш, әйткән имеш ауыл ағасы.
Бездә коммунизм тиз корылыр. Тик иштаулык yapma тавасы. Югарышта таулар аралыгы, инеш чыганаклар бишеге, авыл сахнәсенә чыгар өчен Шатман елгасының ишеге. Шылтыраулы җырын ишеттереп, көн ягына тота авышын, сөйләп биттем дигәч бар сагышын, иязегә куша агышын. Таң ягыннан аккан иязе су, килеп чыга көрәш каршына, Шатман халкы белән сау буллашып, көнбатышка, димгә ашыга. Хәтеремдә сугыш еллары, балык тоткан таллык буйлары, булды буа, тарты тегермән, ачлык вакытларда жан өргән. Язгы ташу баскан су буен, менә канал ушы киң уем, хәзер танымаслык яр өстендә гөрләп тора иде кичке уен. Аккан бузга яккан ут яктысы, ничек сүнгән ерак ташлыкта, шулай торып калган яшьлек тә, хәтеремне шулар яшнәтә. Тавырыннан урап үтәр өчен языкай сулга бурылган, 2 елга кайдан урын бирсә, Шатман авылы шулай корылган. Кем булгансың тәү нигез салучы, кайсы затның мактаулы эше? Шатман булган ул ирнең исеме. Татарчалап әйтсәк, шат кеше. Бу авылда мин дөньяга килгән. Монда тамган тәүге күз яшем, бәрәкәтле сукмагына басып, зур дөньяга чыккан юл башым. Күпме җирләр күрдем гомеремдә, кайсы матур, кайсы купшырак, әмма сагындыра туган туфрак. Авылыма тарта куш тирәк. Монда гына минем исем китә. Таң җилләре талган булганга, тау елгалар белән мин бер бөтен. Мин бәхетле монда туганга. Без яшак килгән дәлше. Тау битенә үрләп артка баксам, елга тасмалары кәкре, көлт иттерде шул чак хәтеремне, балачагым таптым ахыры. Тауган авылымнан чыгып китеп, аерылсам да күпкә озакка, мин барбер монда торып калам, җаным, тәнем белән тузакта. Баршалыгыз, сәхнәдә Башкортстаннан атказанган артистка Вакил Мурзин. Ләкин иң беренче килгән менә иң соңгысы булып калдым шикелле. Рәхмәт, менә сез түземлесез, көтәсез. Кадерле дуслар, 250 ел буена көтеп алган кадерле бәйрәмегез белән кайнар котлысы килә сездә. Һәр вакыт барыгыз да исән булыгыз, таза булыгыз, бәхетле булып яшәгез барыгыз да. Дуслар, менә Кавый сөйләде дә әле. Менә ул 49-нчы, 50-нче елларда 49-50-нче елларда Канбәктә укыткан. Ул менә сезнең туган якка Шатман авылына карата түгел, даже Канбәк авылына сокланып яшәгән. Ул хәрби, илебезнең хәрби көчен ныгытуда күп көч салган кеше. Хәрби кеше булса да, ул һәр вакыт туган якка, туган кешеләргә җаны тәне белән үзенең мәхәббәтен саклаган. Менә шушы Канбәк елгасы дигән шигырьне минем шигырь итеп кенә түгел, җыр язасым килде. Менә шушы җырны сезгә ишеттереп китәсе килә. Канбәк суы чылтырап ага, каршы тауга янәшә. Авыл өчен үткән чакта һәр кем белән сөйләшә дигән.
söylese Avval için öpken çokta her gün bilen sileşe Minabidimge koşulup uzun yollar varası Emme istre aylık işte İnte öpelek bolasa Minabidimge koşulup uzun yollar varası Emme istre aylık işte İnte öpelek bolasa Benim tuğan tübek kuvvet olan yazlardan Bir şula yaratılganman Jırıtanın kızlardan Benim boğumdan tügen Manda kıska vakıfka Jırın bilen vaşiritin Anatman bir vakıfta Üstten sizge şulay yazgan Gönül boyu yoldasız Benim gene yoldaşım yok Barar yolda bilgisiz Yılgananda benim sırman Yürüşlendi gözleri Şundan iken pirensinde Sağ ol diyen sözleri Yalgananda benim sırman Yürüşlendi gözleri Şundan iken pirensinde Sağ ol diyen sözleri Şundan iken pirensinde Sağ ol diyen sözleri Üzülen koyu benim üzerine verген. Uşaqsa tıklarsız, aşamasa aratыrsыз. Bir de обижаться etmem. Hazır sizden ihtiyarınızga tağında oylar sizge garmon bile gitti. Mına şu garmon bilen oynarsız belki. Men sizning ko'rinlikli talantli shoirlaringizga o'zimcha kuy yozdim. Hali hazır mana Alfiya Bolat shi'rini yozgan jirimni taqdim etasi kela. Ol endi eng boshda ul shi'r eshitildi. Shu qadarli Aziz tug'an yo'q degan. Men anga shunday o'zimcha, o'zim ko'nglimda bo'lgancha shunday kuy yozdim. Shu qadarli Aziz tug'an yo'q. Yılgaların kişip suların Yalan ayak nişe takırıp Tuzanlangan yumuşak yılların Yalan ayak nişe takırıp Tuzanlangan yumuşak yılların Şicirlerde kutlu kışı yaşı Nişek ölmeylerde jirsini Otna olken utmi sabını biten Küngellarim kita jirkene Şicirlerde kutlu kışı yaşı Nişek ölmeylerde jirsini Otna olken utmi sabını biten Küngellarim
de jilkene Tuğan yağım üzülüp sağınan Yırak tügün delleni Niler bilen şuna taktasın sen Indi jepler bilen beylerin Niler bilen şuna taktasın sen Indi jepler bilen beylerin Tağlarını sağınan vurmanların Tuğayların yaşın kılının Bulunlarda tanış mutlak yürgen Kütülerini biya kılının İşken sularının temi soğunan İskencil keylerinin sihatin Yalanlarının huzurluğun soğunan İpikeyinin bitmez lezzetin Yalanlarının huzurluğun soğunan İpikeyinin bitmez lezzetin Suhuyundan yemleyeceğini soğunan Çandışılan ayaz kışlarını Üzüklerini izginin soğunan Yazın koyttan söyler kuşlarına Suhuyundan yemleyeceğini soğunan Çandışılan ayaz kışlarını Üzüklerini izginin soğunan Yazın koyttan söyler kuşlarına Tuğan yurtның nigizin soğanan Әnkeyimnin nurlu izlerin Әnkeyimnin әкиyetin soğanan Әtkeyimnin izgi süzlerin Әnkeyimnin әкиyetin soğanan Әtkeyimnin izgi süzlerin Bir koyda namındı matırlık yok Şu kadarlık aziz tuğan yok Barsı eytir şiddet yürgenlerinin İkilenirsiz benim sözüm hak Bir koyda namındı matırlık yok Şu kadarlık aziz tuğan yok Barsı eytir şiddet yürgenlerinin İkilenirsiz benim sözüm hak Şundan buna Kıbrıslar sizde de tavırlar, Karnak'ta da tavırlar. Biz endi beleke şakta şu tavırlarda bir vakitte da şangı şana izi bulmagan urunlar bulmay turgany. Anda et izleri, şana izleri, şangı izleri, oyak izleri. Hazır mına avulga qaytasın kışkını. Даже bir şangı şana izi de yok. Buna nege rahmet Yerşat Gaynanovga Buna tavlarım degan şiir yazgan. O көңілі білән yazған. Ол мына миңа да тап туры килә. Шуңа да мин шуңа үземчә тагын бер көй язасым килде. Чөнки шигырьне үзең генә укысаң ул тиз онытыла. Әгәр дә җыры булса, көй булса, ул озаккарак саклана күңелдә дә, колакта да. Шулай итеп, Гайнанов шигыре да язылган җырым Тауларым. Gitip uzaklara almam Yoksundur avtalarım Soğanamın aksu koğanlarının Jiller isken sayın şalava Olaşalım ütken şu tavlarda Şira gitse kütürler İn kızın şanlı taraf sinler Utta jit üstüven aşılar Dolaşalım ütken şu tavlarda Şira gitse kütürler İn kızın şanlı taraf sinler Utta jit üstüven aşılar Kız salkını bitni tıvala Kulaklarda şınlay tolmana Beyiklik
Кешеләр күреп курыкмыйча, мин тауларда үскән таулар, балачагым үткән шул тауларда, чират җитсә көтүләр, иң кызыл чаңга карап синнән, укта җитез түбән ачулы чаңга карап синнән, укта җитез түбән ачулар. Çitte yürürge, biz balası kırdık yakın bölge. Biz onlarla parça Lihat minang bawal kayak. Kurang Tuğan tufrak diye atalım. Selam oynattığın selam. Motor itip düşür. Sibirden kaçkanlar. Düşür kararını. Самая старейшая бабушка наша Шатман-Тамаки. Живет, конечно. Как зовут-то? Как зовут-то? Ну, может быть, но и старейший участник федерали все. Лутфулина меня сяги Лодошика. Şu avluldayım da evet. Ama yani Kim buluşan ne?
Aş pişirmişi. Aş pişirmişi? Bütün traktöristlerin, vatandaşlarını, kampanyalarını oşattım. İstanbul, Şatman, Karasokut bir kalkoz bulduk bütünce. Şundan sonra, Ostiya Kıdağı bizden, Florana bizden kilen, İstanbul'naki Ramil'in kellesi. Biz onda kuplarını bile birge bulduk, şimdi birge yaşadık. Nise bala terbiyeleniz? Min balam benim 2 güne, min soğuş karşıya bey. Mana nide oktyabrda 90 to'la Allohga shukr. Yarar shulay baxtli ortaya qilib. Allohga shukr barzana gul tetib turadi. Barza qorilar, bilmanliklarim, bilmanitsalarim, qizlarim, bolalarim, tug'onlarim barza Allohga shukr. Zo'r rahmat sizga. İstanbul ülkesidir. Şunlar işler ilkinde Хотя нет, настроился это. Или ветра нет. Дядя Федя, ваша очередь. Иди пока, эти ряд добивай, вверх и повернись. Мишень нормальная. Попозже что-то, да? У нас купе. Olmadı. Baktınız mı? Canına yakanım sularım, dalışına kuşlar Sine qaytdım, aziz tuğan yerim, soğundurdu şişme boylarım. Ayrılıp çifte yaşasam da, ayrılmadı senden uylarım. Sine qaytdım, aziz tuğan yerim, arılarıma ömrüm jibinli, ömrümden yumşak bir olarım. Sinde
Рәхмәт, Нәфис апа. Хәзер инде Гайнанов Иршат абыйга сүзне бирәбез. Hürmetli avuldaşlar, bayram bilen kutlayıp sizni. Bayramınız mübarek olsun. Bayram bilen tuğan oğlum. Sizge bir-iki şehirimi etmekçi olan. Şatmanım, yoktur senden güzel yerler. Tuğan oğlum Şatman, irkeliler, mineciller. Oğlum, sine kaytsam, ezgerine kurmitirsam, soğanam seni Şatman. Şundu irke oğlum bitmin, oğlum benim Şatman. Şundu oğlum bulganға, şatlan, көңілім şatlan. Min yaratkan güzel yerler, oğlum benim Şatman. Yazıkay, yarlarımda bugün basıp duran, Yazıkay dimnin tuğanı, bala şaktan beri tanış yılgam. Motorluğun silim kuanıp, Yazıkay yılga, dimge ağa, yakın Allah sizin ara. Yarlarımda senin talların var, buz yarlarım dolkun tava. Sirek işitilgen şol yılga ol, Yazıkay dimnin tuğanı. Vardır ali sinde şahirlerin, motorluğun göre turgana. Tavlarını işitiriz ne jirin? Balaşak. 60'ga yetkeş, balaşak iske düşeyken. Көңілләрем неге тыныш түгел, қарашлар да біраз ұшаннар. Балашағым бір көрінер төслі, қаш үстіме қолым қойсам да, 60'ыма якынайган сайын, искә төшәр әле балашак. Җитәклесе иде кулларымнан, балашагым миннән калачак. Соңга калам кебек бу дөньядан, ашыган дөнья үзе дә, туартыңда һәр бер көннәремнең артларымнан чак-чак өлгерәм. Тик шигырьләр языр шушы берәү, үтеп китә көнем эш белән. Хыялыга күптән әйләнгәнмен, өннәремдә күрер төш белән. Рәхмәт. Шамил абыны укытучылар искәреп киттек бит. Шамил абыга bir şeýер язган идем. Муны укып bitmekçimin. Şamil abыга. Senin kebek kişilerge Huday ömürlerini az bergen, abıy deyip, seni yakın görüp, urun bireydim gel türden. Ömür boyu okutuşu oldun, balalarga bilimini açtın, yavuş şirge tüzdün, birişmedin, onun bilen uzak kıraştın. Bu şehirde artık maktamasam, kişire kür bürük abıyım. Okutuşu uzi derecen bit, şunu anlap üsken sabıyımın. Her şak güleş, şat köngüllü buldun, kızıkların buldu yeterlik. Kim oylagan yavuz sirin, aramızdan alıp gider dip. Bizge şulay, gül kızıklar silep, tiyiş giden uzak yaşarga. Yılda seni işke düşürəbiz, ürüne gitip silep yaşarga. Rahmat. Rahmat. Hazır səhnəyə Axmerov İlşadını çağırırız.
Сәхнәдә Николай Прожайко. Каршы алыгыз. С праздником, дорогие друзья! Здоровья вам, счастья, благополучия! А песня наша о деревне. Под старую гармошку для вас пою с душой. Ты мне, моя деревня, тихонечко подпой. Присядем у колодца, где ведрами звеня. Под вечер соберется веселая родня. А я люблю деревню за крики петухов. А я люблю деревню за песни стариков. А я люблю деревню, за что не знаю сам. Давно мы с ней все делим пополам. Плохое все забудем, добра не пережить. А святая доля деревни дорожить. Встречать и расставаться уж нам не привыкать. Но ждет нас деревенька, как старенькая мать. Я люблю деревню за крики петухов. А я люблю деревню за песни стариков. А я люблю деревню, за что не знаю сам. Давно мы с ней все делим пополам. Хмелее прикоснусь, бывает слаще меда, полыни горький вкус. Под старую гармошку для вас пою с душой. И мне, моя деревня, тихонечко подпой. А я люблю деревню за крики петухов. А я люблю деревню за песни стариков. А я люблю деревню, за что не знаю сам. Давно мы с ней все делим пополам. Лалай, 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 лай, лалай, лай, лалай. Лалай, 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 лай, лалай, лай, лалай. А я люблю деревню, за что не знаю сам. Давно мы с ней все делим пополам. Давно мы с ней все делим пополам. Давно мы с ней все делим пополам. Спасибо. Но сейчас я, наверное, попытаюсь спеть вам одну песню, которую я выучил именно вот к этому празднику. А называется эта песня «Аль дасин борали дуньяда». Kaninde aytır sözlerim var. Dünyanın turunda. Я вашу прическу снимаю. Oyda koran hoşam bir
Ладно, давай. Габдулла Ахматшин шушы авылда туып үскән, бәләкәйдән қонатлар ныгытып, яңадан үсеп җитеп чыгып киткән. Бер әзмәгә 1952 елның 8 июньдә туганмын. Шушы авылның да 8 мәктәпне тамамлаганнан соң Җилдәр авылына барып, 10-ны тамамлап, шуннан соң үземнең тормыш юлымны Уфага барып, шунда продолжать итәм инде. Аннан соң Мәскәү каласында армияда служить итеп, дивизияның почетный китабына мине кертеп куйдылар, шулай яхшы хезмәтләрем өчен. Ну, менә бу бәйрәм турында тәсвиратларны әйтеп үткәндә, мин әйтер идем, менә шул хәтле оештыруның күләме, оештыруның дәрәҗәсе зур, бик яхшы оештырылган, бик күп халык кайткан, күпме авылдашлар җыелганнар, ул менә шушы авылның да тормасалар да чит җирләрдә яшәп, шушында буын ныгыткан кешеләр, ул менә шушында яшәгән буын кешеләрнең, конечно, дәрәҗәсе зур. Алар шунда тормыш көтеп, шунда дөнья корып, аларның урыны исключительный дип әйтергә була инде, моны русча әйткәндә. Но без кайткан кунаклар, кайткан кешеләр моны шушы хөрмәт, хөрриятне күреп, шуңа куанабыз, шушындый моны матур дөнья içinde buna yaşayıp yatkan avuldaşlarımız için gururlanabız, alarının uңышларына gururlanıp, şu kuanışlar bilen kaytıp, şunda buna köpmü tanışlarını şırattık, köpmü şitte yergen kişilerini şıratıp, buna köngül şuna şul kadli yumşardı, min даже көзден yaşlar da gelip çıktı, buna bir vakitini şulay etip. Şuna göre, buna bu bik keregiş, ул юбилей гына түгел, bu халкыбызның яшәүше, халкыбызның мына тормыш барышы. Ул бит мына бурынгылар элек ру нәселнең төп чыгышын мына шул халкының буыннан бәйләнешеннән алганнар. Мына кайсы нәселдән чыккан, кемнән чыккан, мына әлеге шушы ниләр нәтиҗәле чаралар да мына шушы безнең үзебезнең халкыбызның төп чыгышын чалдыра дип уйлыйм мин. Мына шуның өчен дә әһәмиятле, бик зур әһәмиятле эшләр эшләнелә. Ул рәхмәт мына шул оештыручыларга, ул администрация кешеләренә, районнардан килгән кунакларга тоже. Мына шул әйтә сүзләрен шул рәхмәт чакырулар өчен. Тагын киләһе барына да сорашканга хәтлем. Авыл траек. Давай. Все. Ты же сейчас врешь и не включаешь. Снимает? Включай. Я 76-го года. Вот вы какого года? 71-го. Родились. Да. А я 76-го года вот этой деревне приезжаю. И я вот эту деревню, да, вот это красоту, вот эту красоту до сих пор не могу ничем поменять. Вот это вот мне деревня, вот эта красота мне манит. Я всегда хочу сюда приезжать. И всегда вот эта деревня мне, вот эта вот деревня мне нравится. Вот эта деревня мне нравится. Как я вот первый раз, да, и до сих пор я хочу вот это вот. Постоянно сюда приезжать и постоянно. Нравится вот это мне, вот нравится эта деревня мне. Черт побери, вот это горы, вот это сопки, вот это речка, вот это вот это все. Вот это даже, все нравится мне. О, Господи, как я люблю эту деревню. Путь здоровья этой деревни.
Вот и все. Яра. Кем буласыз? Я зять. Фамилия, имя? Олег Алексеев. Олег Алексеев. Я русский. Ладно. Ну, жена татарка. Ну, а я живу интернациональный. здесь. Ну, тогда да здравствует дружба народов. Это ж я и об этом и говорил. Да. Спасибо вам. До следующих встреч на следующих праздниках. А где будет? 275-летие будет следующий праздник. Нет, ты мне Через телевизор 25 лет. покажешь, нет? А? Телевизор не покажешь, что ли? Кемнер гойлаһы булар бу? Гатауллиннар. Гатауллиннар бит менә байрамнар адаклар килеп итеп килә. Әйтәгә шу байрамнар турында уй хәстәрегезне әйтеп китегез әле. Менә Гатауллиннарның кемнәре нисәнсеһе булаһы? Мен Гатауллиннарның киленнәре генә булам. Вакил Беләсәвиянең килене Гатауллина Фаузия булам, Илдарның хатыны. Шушы бәйрәмнәр шул кадәр искитәрлек матур, бүтән туган тумашаларны, авылдашларны җыйды. Бик зур рәхмәт. Бу бәйрәмгә шын күңелдән бәйрәм иттек, ял иттек. Ниһаять бездә авылдагы каз үрдәкләребезне онытып, рәхәтләнеп ял иттек. Беренче мәртәбә. Хабантой урынында яңа битендә. Шул кадәрлек менә оештыручыларга рәхмәт, искитәрлек матур урында. Рәхмәттән башка бер сүз дә юк. Илдарга бир. Әйтәгез. Не бирәсең мин? Сөйлә. Юк, мин Сиз байрамнар үтеп китте менә. Юк. Мин белә Стәрлетамак шәһәреннән кайткан Гатауллин Илдарның апасы булам. Мин рәхмәтем туганым белән киленемә. Шунда итеп бүтән туганнарны чакырып җыйган өчен, безне шул кадәр җыеп, сыйлап, хөрмәт иткән өчен мин аларга бик зур рәхмәтлемен. Бүтәнебездә менә, мин Гатауллин Илдарның апасы була. Исеме генә әйтегез. Гөлҗирә Вакиловна. Стәрлетамак шәһәреннән кайттым, менә чакырып кайтардылар, рәхмәт аларга. Мин рәхмәттән башка бер сүз әйтәм, киленемә зур рәхмәт, инемә зур рәхмәт. Менә туганнарым басып тора барса да, минем шушы Шамил абыем, Азат абыем шушында яшиләр. Менә ана йөриләр, ана икәү. Менә Гали апа, аларның хәләл зифетләре шулай итеп безне һәр вакыт хөрмәт итеп чакырып торалар. Рәхмәт аларга. Мин благодарна, конечно. Зур рәхмәт. Давай. Менә монда нидер гаиләләр йылышканнар, таныштырып үтеп китегез әле. Нинди байрамда утырасыз? Менә минем туганнарым, менә картниләр, бер туганнарым килгәннәр мине юллап. Менә безнең картниләребез бер туган. Җилдәрнекеләр. Ситика картни белән Мөбарак картни бер туганнар, менә минем туганнарым. 3 туган апалар була инде, 3 ни. Менә мине юллап килгәндә, мин инде вообще мондай җирдә йөргәндә, пенсиядан чыкканымда, менә нык матур мин Ахмадуллина, мин Шарипова инде ул Кайр Ахмадуллина, мен Ахмадуллина. Салавайда яшәгән поварым инде ул. Хәзер пашутлы түгел, нык пашутлыйм. Хәзер пашутлый алдамын, пенсионеркамын, 60-ым тулып килә. Ходай Тәгалә бирсен шуны, 60-ымы да тутырга. Шушындай матур итеп бәйрәмне оештырган председательгә рәхмәт әйтәсем килә. Шундый итеп, шундый менә күңелем булды, бердә чыгып йөргәнем юк я. Хәзер шушындай менә авылны каратты, шундый матур булды, шушы бәйрәмнәрне матур булды. Инде озагы да матур булсын. Шул кадәр матур булды. Инде рәхмәт. Государство да помогать иткәндер инде. Үзебезнең Башкирияның хуҗасына да рәхмәт. Менә шул кадәр зур рәхмәтләрем әйтәм дә, нык матур булды. Без инде менә балаларым белән шушындай зур бәйрәмне үзебез оештырдык инде. Кешеләр, конечно, шәҗәрә бәйрәменә җыелганнар, Гатауллиннар да җыелган. Без ансын оештыра алмадык. Безнең Шариповлар булырга тиеш булгандыр да ул. Менә действительно туганнарым юллап килгәннәр. Яра. Шатман торсаң, юк,
Sen normaldedir ya. Sen normaldedir. Şuna rahmetlerimi aytam da indi. Jırlap oturabız mına yolay biz indi bizden elek birge yaşagan kişimiz mına kelip garmunları bilen jırlap oturabız. Rahmet ona da ko'ngil bayramlar indi motor etib o'tiramiz. Tigi netmaymiz tigilay bilay normalligini indi. Mana biz men Rafael Akmalov bo'laman. Ag'idil shahridan qaytdik. Spesialni shu bayramni atmashaytib ketar uchun bunda. Angladingizmi? Bu zo'r bek bayram. Avvalning shunday yubileyi deganda men o'zim bu yoqni kuyovgina xotin shu avvaldan shuni 60 qaytdik aymi. Nu narsa aytayim. Bek motor butun organizatsiya butunisi normal o'tdi. Tabiatga o'xshanimi? Tabiat bizniki motorroq, конечно, sizniki тоже o'xshaydi. Bizning ne idil bo'yi, bizniki kama bo'yi, idil bo'yi bizniki deganda sizda anda yilg'anlar yo'q aymi. Shulay aymi. Shunga ne bir jarni shapaybizmi qizlar? Eylendim de kul siltedim Tuğanlar uzatkan kayınlarga Eli tağın koşan koydum Tuğanlar avılıma Sağ bulığıza kayınlar Etiyeni tuğanlar Alda tursun uçraşular Birge jırlagan jırlar Sağ bulağıza kayınlar Etiyeni tuğanlar Alda tursun uçraşular Birge jırlagan jırlar Dəlçə kerakmi, yoxmu? Bek motor bo'ldi. Esdalik bo'lib qoladi o'sha kadrlar hadiga kelaha yubileylarga sirg'atlim. Hadi kim bo'ladi hali? Men G'aniyev Anvarning qizi Habibullina Tag'lima Anvar qizi bo'lam. Biz shu Shotman kolxozi bilan Ömür ettik, şu Şatman kolxozi, Şatman indi bizning tüp yerimiz ko'k bo'ldi. Конечно. O'zimning avlimni yaratganga ko'ra men ko'p yillar sitda yurib, avlima pensiyaga chiqar oldindan gina qaytdim. Otayım tüp yurtqa Otayım ineyimni haqnab, tuğanlarımni haqnab gel birge yaşadık. Buna aytahım kela şunu, rahmet Züfer tuğanıma председатель bo'lib ishlagan dur rahmetlimin. İşleyen kişilerdi mahrum etmey, işlemegenlerdi bir köyü bitme hele barbar olardan dayarlıqay. Şoy bit. Mana shunday bayramlarning ahamiyati nima qayda deb o'ylaysiz? Şu bayramlarning ahamiyati men shunda deb o'ylayim. Mana uchrashuv, mana ko'pdan uchrashmagan kishilar uchrashib shunda. Men например, mana bizning aybet 69-yılını bitirip çıkıp gittik İslam'ın şkolun. Şular bir tapkırda ısıraşmadık, uylavçılar da yok ısıraşırga. Ben şularda ısıraştıratın da gile. Zülfiye'ni, Minzile'ni, İki Minzile, Nekiye'ni, neydi, Zeynep'ni, Tahir biz klastaşlar yine gindi. Şuradan ısıraştı da gile. Yara zo'r rahmat hadiga. Shunday o'yinchilarga so'ng. Смотрите. Да. Давай ты комментатором будешь этого боя. Зачем? Тренер этого боя. Как ваша фамилия? Аминов Артем. Аминов Артем. Давай. Ты комментируешь этот бой. На арене выступает. На арене выступают мальчик в оранжевой кепке, мальчик в белой кепке.
Серый кепке. В серой шляпе. Так, в серой шляпе кто это? Денис. Фамилия? Шаймарданов. Шаймарданов. А белой кепке? Рамиев Азат. Как? Рамиев Азат. Рамиев Азат. Давай. Так, Начинаем. начинается первый раунд. Играем до 3. До 3 очков. Так, держать мешок нельзя. И отталкивать его тоже нельзя. Да. Ты нарушение фиксируй. Так, комментируй, у нее же кепка слетела. У обоих слетела кепка. Это первый признак накала боя, да? Денис сейчас летит. Во! Первое очко заработал. Денис, не падай. Денис держится, а другой его... Все, земли коснулся, все. Проиграл бой. Так, итог первого боя. 1-0 в пользу Азата. Ладно. Второй раунд. Мен Лутфуллин Рамил Ахтам малайы. 59 елда шушы Шотмантамақ ауылында туып, шушында өсіп, оқып, ұлы юлға yol басып, шығып кеткен кішімін. Мына бүгін әлгі уақытта Мияка районы, Қызылшишме, Мияка, Қызылшишме ауылында яшаймыз енді. Шын көңілден рахатланып, толпынып қойттық, күттік шушы күнні. Қолдан келген қадар ярдәм еттік. Бик шатман, көптен көрмеген ауылдашларыны көрдік. Даже ауылдашларға түгілі өзімнің туғанларының 20 жыл көрмеген туғанларыны көрдім. Uyushtiruvchilarga borsanda zo'r rahmat, молодцы. Men aytarim, yuqori tingilda ishlangan ish bu. Hozir o'zingiz bilasiz bitindi, kolxozning g'umurlari, ishlovlari og'ir, uyushtiruvlari og'ir, ishlarga kishi yo'q, kishini chiqarib qiyin. Nechikina bo'lmasin, motor deb uyushtirilgan, sahnalar motor deb yig'ilgan, yurtlar ishlangan, sahna ishlangan, sotuv o'rinlari ishlangan, sport kurslari uchun motor o'rinlari ishlangan. Avuldoshlar men uchun ko'ngildan zo'r rahmat aytasim keladi. Afarin, молодцы, rahmat. Sabantoy mana yangi o'rinda bitni birinchi. Sabantoy bu yil mana yangi o'rinda shunday o'ngishli o'rin so'ylaganlar. Bir yoqlab shunday mana yildan, yomg'irdan ışık uğruna yetiş uğrun. Maşına koyurga uğruna var, oyunlar ütkerge uğrunları var. Kalkuz istekçilerine zor rahmetin. Malatsi bana burası şunda evet uğrun söyleyenler. Men tilim avlaşlarıma isenlik, sağlık, selametlik. Barımızla tirayak avul halkına kimler bunda konakka gelgenler. İsen sağ bulsunlar, dünyalar isen iman bulsun. Өзіміз isen sağ болайық, isen шақта бір-бірімізді көрішейік, білішейік. Мына 20 жылға, 30 жылға бір көрішу ол дұрыс хал түгел бейтін ол. Өмір өте? Өмір өте. Мына өзі орамызда көп иптешлеріміз жоқ, еске алырған тұры келе. Келешектер ұшылай ұйыштырға болсын. Дүниялар isen, главный, ең мүхіме, дүния isen имен болсын енді. Рахмет, бүтін қуатышқан халыққа барсына да халық. Mana bu konsertda sizin halukka yırlanımanda, sizin qadağız? Anda benim kızım Gülnaz Lutfullina jırladı. Mana şulay kelip çıkayın. Ol özü menin betinde kalaş Flora İslamguldan Başkırt kızı. Men Sotmandan Totar malay edip esaplanan betinde. Bizim kızımız Başkırt, sof Başkırt tilinde söyleşe. Bugün Totarça jırlasa da ol Başkırt tilinde söyleşe. Malayımız mı bizim Totar malayı, Totarça söyleşe. Ama kızım bilen nıklap gururlanam indi. Ol okubitti Üfe Devlet Sanat Enstitüsünün şundan ikinci turizm boyunca ikinci высшее образование oldu bitindi. Ну, ничекine bulmasın, Mekke'de skripka boyunca dersler berip, jırlap, mına şunday
Ну, келешекте мен тілейм зор оңышлар бұл балаға. Уже не бетінде? Оның уровень ярлауы уже зор сценаға сап кете тұрған уровенға мәне беткен. Хедің мәне қиялығыз yok mu? Шундай зор сәңгәткә сығара береге ол қадағызына. Қиял нешегенде ол әрбір ата-ененің қандай қиялы бар. Әрбірсінің баласын қойдыр нешеттір әрбірсі артист деп көрәсі келе. Ну, мұнда мен қызының өзінің мнениесі өзінің тіләгі нешек мен шоңардан етім. Ну, аның өзінің тіләгі жеріні сахнанында қолдырмасқа, башқа ішінде ішлерге. Мына бүгін алар кеттілер Уфаға, алар Меккадан көшіп бітер Уфаға. Ну, мен ол қызға балама тілем түлкі бәхет, оңыш, синапты таушы мотор жерлай. Ана әбейімнің тауышыда берілген, инесінің, әсәсінің тауышыда берілген башқұрт қызы. Башқұрт қызы нешетесің? Нашы екі ауыл, ислам болман, шотман ауылының халық достылығын әдірек әйтіп кетті. Ну, мен өзім тотармала айттым бетіне шотманлыққа. Мен кәләш ислам болдан. Мен тотар білен башқұртның бір айырмасында көрмеймін. Ну, ненде айырма бар, башқұрт білен тотарда ненде айырма? Ну, біздің... Сымынан хауға... Айе, бірі біз сыбашлы, бірі хавашлы деген. Ну, бар біздің орада кән шушынды ептешлер, шынды кішілер башқар, татар, yok мұна мен даже мен көп сөздерін башқырса. Біздің мұна шәшерден қарасаң, біздің шығыш, біз башқыртлар, біз бей халқы қойандыр. Келгендір, біз кімдерген біліп өтеліміз, біз түп башқыртлар біз білдің. Біз татар түгіл. Нөншіктір жойлап татарға үйренгенбіз, мен көп сөздерін башқырса сөйлейм. Ортабанда мұнашындай олышылы берішілік кәлешлер, олышы болған... Именно шылай болсын. Ислам бұлар татардан, башқұрттан, шотманнан кәлеш алсынар, келеге берсінар. Шотманнар Исламбулдан кәлеш алсынар, малайларын үйлендірсінар, шылай болсынар. Исән, имен етіп яшырға болсын. Илі біз исән сау болсын. Вот, нешек кіна болмасын. Зор рахмет әдігем. Бұл башына құлғар саласы, дұсқайларын бізге мәңгі бірге қоласы. Мына біз қар сираттағы қонақларға келіп еттік. Олар юртадан ерлап сықтылар бетінде. Балам тоды дейіпті әткәй менім, атлап түгіл егіріп ергендір. Ел ара, еллар барасы, ұларыма құллар саласы, досқайларынан болмы ел жоңасы, бізге мәңгі бірге қоласы. Зор рахмет елге. Ней, абзай, міне сондай юртлардан қамлар ішіп, дәртленіп сыққан бітіне кем болады әлі? Мен Тимеш ауылында өскен Илдар Досмахамбетнің тәпшік малай болам. Бұл Сабантуйға несі келіп сақтағыз? Бұл Сабантуйға келіп шығанның сәбебі шол. Мұна менің бүгін гіне білдім, Орал Нұрғалиев өзі шәжірәні түзіп қойған. Шол шәжірәді әгер біздің 1700-1700-ден башланған біздің ата-бабалар өскен екен. Мен бірінші мәртебе бүгін білдім. Сол менің Минхаж деген менің қартатай мына шунда туған екен, шушынан өскен екен. Шоңардан 3-4 поколение болып мен өсем екен. Шондықтан мен құдіретлімін, шатлымын. Шушандай табиғат үстінде менің қартатайымның қартатасы өскен, һәм оған қаратап ішшем алған. Шулай тұрып іштегенге мен шатмын. Бек дұрыс айтады, бек дұрыс. Мына қонақлар мына таныштырып өтіп кеттігі дәл, мұнда нендей... Мына менің тұрмыш иптәшім. Несем әйткен бала? Шебер, Шатманда. Шатман қызы? Жоқ, Шатман қызы тұғал, Уфа қызы. Мен өзім Шатмандықы, сачты. Есем әйткен бала? Эльвира. Мына шындай Сабантуйлардан нендей ой хистермен қайтып кетесіз? Туғанкайым Тодорча Урсулярге с большой радостью. Очень рада, что сегодня вот наши... Кто у нас, председатель колхоза, может организовать такой праздник. Замечательный. Зуфар Бектимирович, большое спасибо ему. Мы очень рады дальнейшего роста, процветания, чтобы они все были живы, здоровы и благополучны, чтобы все у них пришло. Спасибо. Асам келем.
Balık başı her vakitte başından şeridi. Eğer de bir başı akıllı hem onlu olsa, onun halkı da şulay işçen, halkı da uzun koy yığırıp yalan koy tabi yüzüp yeridi. Mına şolda şu hatta işçen motor etip oğuşlar oladı. Mına şol hoca işçen. Eğer de bir hoca elki vakitte bulgan eden hoca Şaymardan da harabil. Elki vakitte onu kaldırdı agronom Ayma Zafer Bektemiriş. Şu hatta işçen, şu hatta akıllar, şu hatta ongay halk bile silaşıp, halk bile tigiz etip işnap bara bile. Rukovodитель высшего класса hürmetlik oğuşlar hem oğuşlar ay tozalık ona, semya tamazlığa. Rahmet ona. Zor rahmet. Мен Земфира Раупова Рафаил кызы. Шатмал ауылында тумасам да 3 километрдан ары Яшкөл ауылында туганмын. Безнең балачак шушы Шатман авылында үсте. Бөтен яшьлегебез шушында үтте. Шушы бәйрәмгә кайтуыма мин бик шатмын. Без мин шушы бәйрәмгә кайтып kimlerini gene görmedim, kimler bilen gene uçraşmadım. Bizning şuşu yılda 10. klassını bitkenge 35 yılıyık. Neçe yıllar boyu biz klasslaşlarımız bilen bir-birimiz bilen görüşelmedik. Bir-birimizni tanıyı da olmadık. Nerse dip aytasım kile. Şuşu beyramni uyuşturuvchi Züfer abiga şın ko'nglimdan zo'r etib rahmat aytasım kile. Ol şuşu beyramni uyushtirmasa biz klassdaşlar bilan uchrasha da olmasayıq, görüşe de olmasayıq, bir-birimizni tanıy da olmasayıq. Men şuşu beyramni uyushtirgan kishilarga bek zo'r rahmatliman. Bek shodman. Şın ko'nglimdan rahmat zo'r etib. Mana bu yılғы Habantoy şöteki юбилейный bit. Nima kemenan ayırılıp tura? 250 yıllık yılda bulmayı. 250 yıl Şatman avuluna нәрсе дип әйтәсем килә. Һәрбер мына Гатаулиннар шәҗәрәсен төзегәннәр үз ниләрендә утыра. Тирмәләрен корганнар Гатаулиннар, Нургалиевлар үз тирмәләрен корганнар. Мин, конечно, бирсендә. Шуннан менә һез бит Яшелкүл авылдан тиһез. Ну Яшелкүл авылы бит. Сөтеки кибе битте. Яшелкүл авылы кибе битте дип әйтергә ярамый, конечно. Яшелкүл авылы кибе битмәде ул. Ну бер-ике калманы бит. Бер-ике үй калмаса да анда кешеләр яши, безнең бергә яшь чакта үскән, бергә уйнап үскән. Рәшит Муллабаев анда малчылык тота, юлларны рәтләде. Мына Шишмә куесын рәтләде, аңа зур итеп рәхмәт. Анда без барып килдек иртәнге вакытта. Чәй эчтек. Бол белән, бауырсак белән, анда минем классташым Фәүзия оештырган чәйне, аңа зур итеп рәхмәт. Ну, барсына да зур итеп рәхмәт. Әлеге теге Элекке вакыттагы сабан туена ошамаган. Бу вообще икенче төрле бәйрәм. Бүтән кеше кайткан, бүтән кунаклар кайткан, һәрбер кешенең туганы кайткан, ерактан кайтканнар. Менә бер күрмәгән кешеләрне, бер белмәгән кунакларны без күрдек бүгенге көндә. Шуның зур шат булдыгыз инде. Мин шын күңелемнән шатман. Зур итеп рәхмәт. Зур рәхмәт һезгә тоже. Я Сахабиева Фария Куповна, родом с Селибашевского района, деревню Часан, но моя бабушка родом из Шатман-Тамака, поэтому я приехала на этот Сабантуй. Мне очень понравилось, потому что я встретила своих родственников, дальних родственников. Впечатление очень хорошее. Спасибо всем, кто организовал этот праздник. Я желаю всем здоровья, чтобы побольше таких праздников, потому что встречи объединяют людей. Мы должны знать свои корни, общаться. Спасибо всем. Мен Лутфуллина Осия, менің қыз фамилиям. Хәзер фамилиям Сулейманова. Мен шушы яшыма 16 yaşımda Первовой етіп Торфқа жибәрді колхоз. Нешесі елға?
1926 елга. Миңа 90 яш булып килә. Миңа хәзер 90 яш. Мин шушы Сабан туйга килдем, бөтен туганнарымны, бөтен яшь буыннарны, олы буыннарны барсын да күрер икән. Пока бик зур рәхмәт, шул кадәр матур әзерләгәннәр. Искитәрлек бөтен туган тумачалар барда бер-берсен табалар, яшьләр бер-берсен кочаклап үбешәләр. Шундый матур концертлар оештырганнар. Айдар Галимов килеп шундый матур йырлады. Аллахайым нини. Бенир Камалов, Вакил Мурзин, барсыдан шундый йырлар йырладылар. Яшьләр шул кадәр куанды, кул чаптылар, шатландылар. Мин бик шатмын, шушы 90 яшымда килеп, бөтен туган-машаларны, үземнең шатман туган авылымны шушы матурлыгын күреп бик шатмын. Рәхмәт сезгә. Моны әзерләгән Түрәләргә, барсына зур рәхмәт.